Yok, mecburi değiliz. Başlayız mı? Bütünümüzde jiyeli bittik. Hayırlı gün, hürmetli kollegalar. Biz bugün İki mujik знакомы, да? Мужик кыргыз. Мужик мı? Söylemeye ağır geçti. Başka bir yok. Ali abinin tavuşu işitilmeyi. Mında. Aha işitile. Kenler misin? Hayırlı günler. Mikrofonunu sürdürüp durunuz. Haydi başlayalım. hayırlı gün, hürmetli kollegalar. Biz bugün Tatmedi Mektebi kısalarında uzdırıla тұрған өр-яңа форматтағы оқытуыбызны башлап жиберебез. Ул Татарстаннан читтән нәшер ителә торган татар телле матбугат чараларының редакторлары өчен оештырылды. Медиа мәктәпнең максаты танышу, аралашу, һөнәри үсеш өчен яңа мөмкинлекләр булдыру, төбәкләрдәге басма матбугат чаралары һәм аларның сайтларына, социаль челтәрләренә күзәтү ясау. Укыту 3 атна дәвамында һәр җомга көнне узачак. Әлеге медиа мәктәпне узганнан соң һәр катнашучыга электрон форматта квалификацияны күтәрү турындагы таныклыклар җибәреләчәк. Безнең бүгенге спикерлар белән таныштырып үтәбез. Татар информ Татмедиа акционерлык җәмгыятендә социаль медиалар буенча директор Исмәгыйлова Алсу Җәүдәт кызы, Татар информ мәгълүмат агентлыгының татар редакциясе баш мөхәррире Латыпов Рәмис Нурмөхәммәт улы, Шәһри Казан газетасы баш мөхәррире Сабиров Радик Рәшит улы, Сөембикә журналы баш мөхәррире урынбасары Сафиуллина Гөлнур Мөдәрис кызы һәм Шәһри Казан газетасының дизайнер-верстальщигы Габидуллин Илдар Илгиз улы. Һәм без бүген күзәтү ясый торган басмалар 4. Беренчесе булачак Түбән Новгород өлкәсенең Сиргач шәһәреннән Туган як газетасы, аның баш мөхәррире Али Хөсәен улы Әндерҗанов. Икенчесе Башкортстанда Уфада чыга торган хатын-кызлар өчен Диләфрүз газетасы,
Жетекчиси Галия Мәхсум кызы Сәфәрҗанова. Өченчесе Киров өлкәсенең Малмыж шәһәреннән Дуслык, баш мөхәррире Гөлнара Нургаяз кызы Габдрахманова һәм дүртенчесе Ульяновскидан Өмет өлкә газетасы. Аның баш мөхәррире Исхак Хасибулла улы Хәлимов. Әйдәгез беренче булып Туган як газетасына күзәтү ясый башлыйбыз һәм сүзне бирәбез Рәмис Латыповка. Рәхмәт, барыгызны да сәламлыйм. Беренчедән мин әйтәсем килгән иде сезнең барыгызга да зур рәхмәт. Менә сез төбәкләрдә эшләүче татар матбугаты искиткеч зур теге эшчәнлек алып барасыз. Мин чын күңелемнән шулай дип уйлыйм. Менә без әле Казанда яшәп, Казанда эшләп ниндидер проблемалар кичерәбез, кадрлар проблемасы, башкасы дигән шикелле газеталар, менә подписка проблемасы. Сезнең өчен ни дәрәҗәдә авыр икәнен без әле Бәлки біліп тә бетермейбездер, әмма күпмедер дәрәҗәдә мин чамалыйбыз дип уйлыйм. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Шуңа күрә дә теге монда әйтелгән сүзләрне ниндидер булар өстән карап әйтеп утыралар дип кабул итмәсәгез иде. Бу теге тәнкыйть түгел, сезгә киңәш, әмма шулай да теге мен никадәр генә әйтсәң дә тәнкыйть барыбер тәнкыйть шикелле кабул ителәдер инде ул. Беренчесен, пожалуйста. Менә мин Нижгар сайттагы материалларга да һәм шулай ук газетадагы материалларны да кайберәүләрне гомуми менә бер ничектер күзәтү дип әйтер идем инде. Һәм менә шушындый мәкаләләр бик күп. Менә бу ничек дип әйтим, яңалык, төп яңалык, кызыклы яңалыкның өскә чыкмавы, менә әрәм булып калуы, менә бу сәбәпләре төрле булырга мөмкин инде. Менә яңалык ничектер күренмичә кала. Менә Нижгarbикә 2022-гә әзерлек. Мәсәлән, мондый ук яңалык ул булгандыр инде былтыр да, аннан алдагы елда да. Менә бу кызык шара шул кадәрле бу күңелле әйбер, әмма бу хәтта менә мәсәлән Татарстан матбугаты, Татарстан укучылары да моны укыр иде. Әгәр дә без мәсәлән мондагы ниндидер журналист ничектер табып, мондагы кызык вакыйганы өскә күтәрә алса. Мәсәлән, быелгы Нижгarbикә бәйгесендә анда кем катнаша? Мәсәлән, мин шушыны чыгарыр идем. Монда менә мәсәлән уланда теге әзерлек бара, аның орг комитеты, мәсәлән, аны кемнәр оештыра, шул кешеләр анда оештыру тиешле дәрәҗәдә оештыру карала. Менә шушындый сүзләр. Булар билгеле теге оештыручылар өчен бик сарымай булып ятадыр, әмма теге укылыш ягыннан караганда бу бик үк уңышлы түгел. Һәм менә монда мәсәлән теге ике бер төрле фото урынына мин мәсәлән бер кызыгракны куяр идем. Бу моны хакында инде социаль челтәрләрдә әйтерләр. Мин менә барыбер теге менә моны мин бөтенләй теге аңламадым, менә бу сезнең социаль челтәрләрне булай алып баруын. Ни сәбәпле һәм нинди максаттан ул шушылай эшләнә? Теге мондый сылтама куюның мин бер нинди файдасын да күрмим, мәсәлән, бу укылыш ягыннан да һәм теге укучылар ягыннан да. Газетага килсәк, Рамил, второе Туган як, открой, пожалуйста. Менә бу газета, менә минем үземә кем ничек әйтер инде, теге бәлки моны әйтерләр бик гади дип, һәм теге ничектер беренче карашка алышуның шикелле, беренче теге гади эшләнелгән кебек, дизайны башкасы шикелле. Әмма минем үземә менә бу газета ошады шунысы белән, ул теге ничектер күңел җылысы бар шикелле менә миңа анда, ул укучыларны күреп шулар хакында язылган, һәм анда теге монда газетада укучылар чит кеше түгел, ә менә якын кеше итеп язылган. Менә миңа шунысы бу газетаның ошый, ул элек тә шулай теге мин бу газетаны шунысы белән ошата идем. Анда укучылар белән менә кара каршы торып сөйләшәләр. Ул теге читтәге кеше түгел, менә ул безнең мондагы Казандагы матбугатта бар, бездә бар, сездә теге шундый күршесе белән сөйләшкән шикелле итеп, якын итеп сөйләшкән шундый гыйбарә бар. Нәрсә ошап бетмәде, мәсәлән, менә шушындый фәнни әйбер, бу бәлки сезгә кирәктер инде, әмма мондай әйберне мин укучы яратмый дип уйлыйм. Бездә менә
biz әйтәбез бит инде кыскарак, күбрәк материал булырга тиеш дип. Менә бу яктан миңа Туган як ошый. Ул Туган як газетасы менә миңа шушындый булуы белән ошый, башка исемнәре белән дә нәкъ менә якын булуы белән укучыга. Минем фикеремчә, ул сезгә шулай кирәктер дә сезнең укучыга. Һәм миңа теге нәрсәсе тагын шамый дип мин әйтер идем. Bu sonda yok ol менә bu sonda da бар. Менә бу русча материаллар ул ни дәрәҗәдә мәҗбүри икән, мин яки сез теге укучыны җәлеп итер өчен аны чакырасызмы, шушылай бирәсезме? Менә мин ансын бәлки сезгә теге сайтка гына куяргадыр русчасын, чөнки кеше татарча ала икән, һич югы газетадан укысын иде инде, газетаны кеше язылган икән, шул бер бит русча бите өчен язылмыйдыр дип уйлыйм мин. Аны рекламасы ярар инде, анысы аңлашыла, аңа нендидер теге претензия юк. Һәм газетада теге, мәсәлән, бездәге теге газетларда гомуми кабул ителгән шундый әйберләр бар бит инде. Мондый материаллар, мәсәлән, җиңел материаллар дип әйтим инде, газетадан гадәттә азагына куела. Ну, бу теге кимчелек дигән шикелле әйбер түгел инде. Һәм тагын бер нәрсә җитми дигән әйбер шикелле нәрсә ул журналистлар белән бәйледер инде, мин аны аңлыйм. Кешенең нәкъ менә кешенең үзе юк менә монда. Мәсәлән, бу рәхмәт ярдәмегез өчен дигән мәкаләдә дә. Менә шундый җылы гына материал, әмма журналистлар, автор монда кешене мактый үзен. Кешенең үзен мактый, кеше үзе юк. Кешенең үзенә ничектер теге сүз бирсәң, теге журналист кына аны читтән торып мактый түгел, менә кеше үзе бирсә, ул кызык булыр иде кешенең үзенә сүз бирелгән очракта. Ягъни герой булса дип әйтим инде. Герой булган материал булган очракта ул күпкә кызыграк булыр иде дип уйлыйм. Һәм мондагы бүтән материаллар буенча да шуны биреп була. Бездә гадәттә теге материаллар простыня була дип әйтәләр. Ә сездә киресенчә, бу газетада киресенчә, анда кичкенә материаллар, гадәттә башлыча кичкенә материаллардан тора. Башлыча шул файдалы дип тапсагыз. Рәхмәт, Рамис. Рамиль, закрой, пожалуйста. Пожалуйста, сезгә сүзне бирәбез. Радик. Сайт турында артыгызак сөйләп торып булмас инде, сөйләп торып дигәндәй, Алик әфәнде һәм Туган як газетасы редакциясе күптән түгел генә Татмедига килеп китте. Башка редакцияларында шулай ук чакырып калабыз. Рәхим итегез, Татмеди эшчәнлеге белән 12нче этаждан 1нче этажга кадәр бик эштәлекле, гаять кызыклы очрашулар узды, танышып чыктылар. Бөтен Татмеди эшчәнлеге белән рәхмәт килгәнегез өчен безнең генераль директор Шамил Мөхәммәд ул да бик канәгать калды. Сезнең белән аралашудан, сөйләшүдән дигәндәй. Сайтка килгәндә менә Рамис әйтеп китте, аны мин дә бик кабул итеп бетермәйдем, ләкин монда килеп сөйләшкәннән соң, алар аңлатканнан соң без инде хәзер аңладык. Аларда госзаказ дигән әйбер бар һәм шул госзаказ аларның хәтта ВКонтактедагы беренче битләренә дә чыга. Рәхәтләнеп, ягъни монда 100% кына түгел, 200-300%-ны алар арттырып үтиләр һәм газетага менә шуның бәрабәренә, менә ул бездә зур кимчелек булып тора, бездә газеталар тула, госзаказ дигән әйбер белән Туган як аны бик җиңел генә шише сайтта һәм социаль челтәрләрдә биреп. Шулай бит инде Алик әфәнде, шулай дип аңлаттыгыз. Госзаказ дигән әйбер монда беренче планга чыккан аларның. Шуңа күрә аларның газеталарында менә ул әйберләр юк, кануннар һәм башкалар берсе дә юк. Барысы әнә шунда чагылыш тапкан. Шул социаль челтәрләргә килгәндә инде Алсу Җәүдәт кызы күбрәк сөйләр. Әлбәттә, сезнең анда күбрәк алу, җыю мөмкинлеге бар. Менә әле газетында әле генә карап чыктык, шул файдалы киңәшләрне рәхәтләнеп бирергә була. ВКонтактеда да, башкаларында да, Телеграмда да. Телеграмны әле карадык, бөтен редакциялар диярлек ачкан кешеләр инде. Алар барысы да теге Татарстан блогерлары, җырчылары кебек 12-13 мартта ачылганнар. Инде шактый гына кеше дә туплап киләләр. Шул сайт буенча кыскача гына шул. Ләкин әлбәттә инде аны бәлки татарлаштырырга кирәктер шуннан да. Ләкин сез үзегез аңлаттыгыз инде бу хәлне. Рәхмәт.
Hayırlı gün, isəmisiz. Sosyal şilterler boyunca min de aytып keteyim инде. Мен гомумиләштереп тә әйтим, чөнки күбегезнең социаль шилтерләрдәге төркемнәрен карап чыктым. Һәм бәлки менә туган якка әйтәсе сүзләр башкаларга да кагыладыр. Гомуми мәгълүматтан башлыйсым килә, безнең инде очрашкан бар, сезнең белән тагын бер тапкыр кабатлык социаль шилтерләрнең функциясын. Социаль шилтерләр ул кешеләр җыелган урын дип күз алдына китерегенде. Урын, күз Рамил, туган як, если можно, кой, пожалуйста. Кешеләр җыелган урын булгач, без һәммәбез дә социаль шилтерләр кулланабыз. Һәм без үзебез, шәхсән үзебез ни өчен керәбез социаль шилтәргә? Менә шундый сораудан башлыйсы килә. Без анда керәбез дусларыбызны, күршеләребезне, коллегаларыбызны күрер өчен, аларның нәрсә белән шөгыльләнгәнен күрер өчен. Башлыча кешеләрне күрергә дип керәбез. Башлыча геройларны эзләргә дип керәбез. Ниндидер вакыйгалар турында геройы булмаган хәбәрләр уку социаль шилтерләрдә бик киң таралган дип әйтмәс идем. Шуңа күрә социаль шилтерләрдә материаллар әзерләгәндә сез һәр вакыт алгы планга геройны, кешене чыгарыгыз. Әйдәгез, менә туган як буенча әйтик. Монда инде минем коллегаларым бераз әйтте, мин анысына тукталып тормыйм. Менә мәсәлән, авылларда дип башлана 2 сәгать элек куелган пост әйме ВКонтактеда туган якта. Авылларда. Һәм мин аның текстын укып чыктым. Шул ук текстта бик күп геройлар һәм бик күп тарихлар, тарих дигәндә историяны күз алдына китерәбез инде, әйме? Бик күп тарихлар бар. Әгәр дә шунда сез шул кешеләрне алга чыгарсагыз, фотографияга чыгарсагыз, ниндидер кыскача видеолар яздырып, мәсәлән, аларның шул сүзләрен текст белән түгел, видео белән яздырып, видеоларын куйсагыз, ул яхшырак карала торган мәгълүмат булыр иде. Инде авылларда дип язылган баннер белән генә ул аңлашылмый. Чөнки без ничек карыйбыз гомумән социаль шилтерләрне? Без утырабыз, телефонны алабыз һәм киттек. Менә шулай иттереп тикшерә карыйбыз. Бик тиз генә узып китәбез без кызык булмаган әйберне. Кызык булган әйберне күз инде үзе ничектер эзләп таба, барлый һәм ул мәгълүматта без тукталабыз. Һәм менә безнең менә шушы рәвешле социаль шилтерләрне укуыбыз, каравыбыз ул бик мөһим. Ни өчен мөһим? Һәр социаль шилтернең үзенең мин дә әйтәм, менә без бу яктан дип әйтәм, теге яктан күз алдына китерегез инде телефон эчендә дип әйтик, роботлар утыра. Һәм алар сезнең ничек итеп контент каравыгызны тикшерә һәм үзенә язып бара. Менә галочка рәвешендә дип күз алдына китерегез, менә галочкалап язып баралар. Так, менә мәсәлән Рамис Латыпов бу мәгълүматны карады. Онда 10 секунд утырды бу постта. 10 секунд карады бу фотоны, 15 секунд карады онда бу видеоны, 20 секунд укыды бу текстны. Һәм социаль шилтерләрнең теге якта утыручы роботлары Рамис Латыпов өчен сценарий яза башлый. Аңа алга таба ВКонтактедамы, Инстаграмдамы, ТикТоктамы нәрсә күрсәтергә. Алар белә, сезне нинди темалар кызыксындыра. Сез видео карыйсызмы, юкмы? Әгәр дә сез карыйсыз икән, сезгә видео тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә карамыйсыз икән, сезгә видео тәкъдим ителмәячәк. Сез фотографиялар ничек итеп карыйсыз? Фотографияны ачасыз. Әгәр дә ул карусель яисә галерея икән, һәрберсен карап чыгасызмы? Ул да язылып барыла. Сез гомумән текстлар укыйсызмы? Әгәр дә укымыйсыз икән, сезгә текстлы постлар күрсәтелмәячәк. Һәм менә күз алдына китерегез, сезгә язылучыларның һәммәсенең менә шушындый сценарие бар. Шуңа күрә бер өлеш кулланучылар күрәләр бер төрле материаллар, бер өлеше күрә икенче төрле материаллар. Һәм андый өлешләр алар бик күп. Менә шушыны күздә тотканда, нинди нәтиҗә ясарга була? Сез төрледән контент булдырырга тиеш. Анда булырга тиеш видеосы да, фотографиясы да, галереясы да, карусель да, туры эфир да. Чөнки сез төрле аудитория өчен эшлисез.
Сайтта кулланучылар өчен кагыйдәләрне дип әйтгәндә сез үзегез билгелисез. Сез билгелисез бу материалны нинди рубрикага куярга, баш биттә анда нәрсә булачак, газетада да шулай ук, социаль челтәрләрнең лентасын сез үзегез билгеләмисез. Аны билгели кулланучылар һәм аларның хәрәкәтләрен анализлап, ниндидер нәтиҗә чыгаручы теге яктан утыручы роботлар дип әйтгәндә. Аңлаешлы сөйлимме соң? Шуңа күрә менә туган якта да күрәсе килә иң беренче чиратта видео-контент. Беләсезме, сез аны катлаулы әйбер итеп күз алдына китермәгез. Шушы фотографиялар ясаган җирдә видеога да төшереп була. Һәммәбезнең кулында телефон, һәммәбездә бу техник мөмкинлек бар дип әйтгәндә. Әгәр дә сез менә фотога төшергәндә видеога да төшереп алсагыз, сезнең ул видео күбрәк каралачак. Ни өчен күбрәк игътибар җыячак? Ни өчен дигәндә, беренчедән видео хәзер тренд, икенчедән видео караганда социаль челтәрдә без күбрәк вакыт сарыф итәбез. Без күбрәк вакыт сарыф итәбез икән, теге яктагы роботлар язып куялар. Буларның бу төркемнәре кызыклы. Бу төркемдә кешеләр озаграк карыйлар контентны. Димәк, аларның бу төркемнәрен без аларның аудиториясына охшаш аудиторияга да күрсәтик әле дигән нәтиҗә чыгаралар. Һәм сезнең контент сезнең не подписчик, сезгә язылмаган кешеләргә дә күренә башлый. Менә шундый логикасы бар ул социаль челтәрләрнең, шуны истә тотыгыз. Шулай ук мин инде регламентка да сыймыйм бугай. Мин гомуми итеп әйтәм, менә хәзер туган як буенча гына түгел, гомуми итеп. Чөнки һәммәгездә менә шул әйбер бар. ВКонтакте буенча да, Инстаграм буенча да тагын нәрсә әйтәсе килә. Текст. Менә мәсәлән, кичә 15:23 туган якта куелган ВКонтактедагы постны карыйм. Гомумән интернетта текстның үзенең кагыйдәләре бар. Бу ВКонтактеда кеше укырга ярата, текстлар анда яхшы керә дип әйтгәндә. Яхшы укыла. Бер генә шундый бер шелтә белдерим сезгә, яме. Интернетта текстның кагыйдәсе һәрбер абзацтан соң бер буш юл калырга тиеш. Чөнки интернетта менә смартфоннанмы, компьютерданмы кеше по диагонали гына укый, без аны китап укыган кебек итеп укымыйбыз. Һәм күзгә уңайлы булырга тиеш. Мәсәлән, менә мондый озын текст бара икән, сезнең һәрбер абзацтан соң бер буш юл ара калдырсагыз, үзегез дә күрерсез, текст менә ничектер җанланып китә, җырлап тора башлый. Аның менә аерым акцентлары күренә башлый һәммәбезгә дә. Һәм тагын бер бик яхшы инструмент социаль челтәрләрдә, берегез дә диярлек аны кулланмый, ул да булса туры эфирлар. Туры эфирлар гомумән социаль челтәрләрнең теге ягында утыручы роботлар өчен ул иң яраткан кнопкалар дип әйтгәндә, әгәр дә сез туры эфир белән чыксагыз, алар сезне бик тә нык яратачак һәм сезнең аудиторияга, охшаш аудиторияга сезне бик теләп тәкъдим итәчәк. Шунысы да бар. ВКонтактеда мәсәлән туры эфир уздырып карагыз, сез юри генә. Сезнең анда әйтик 3000 язылучы ди, 3000 укучыгыз бар ди. Туры эфир үткәргәннән соң карагыз, ничә кеше аны караган. Аны карарга мөмкиннәр 10000, 13000 кеше шул кыска гына вакыт аралыгында. Бу нәрсә турында сөйли? ВКонтактеда туры эфирларның аерым бер лентасы бар. Һәм кызыксынган кеше шунда сезне эләктереп ала икән, бу сигнал китә роботларга һәм роботлар тәкъдим итә башлый сезнең туры эфирны. Туры эфир вакытында ук тәкъдим итә башлый башка кулланучыларга. Һәм шулай итеп, менә без Татмедиада да моны Татмедиа филиаллары арасында да күзәтәбез менә хәзер. Хәтта бик әз генә подписчиклы булган сообществоларда туры эфир уздыралар икән, бик күп просмотр җыялар. Һәм шуннан соң күп подписчик килә аларның сообществоларына, аларның аккаунтларына. Бу туры эфир турында әйттем, тагын туры эфирның бер фишкасын да әйтим сезгә. Сез туры эфир башлагач, мәсәлән, Туган як газетасы туры эфир башлады дигән хәбәр сезнең бөтен подписчикларга килә. Бу Инстаграмда да шулай, ВКонтактеда да шулай.
Сіз туры эфирні тәмамлағаш, Туған Як газетасы туры эфирін тәмамлады, язмасын қарый аласыз деген хәбәр. Келе сіздің бүтін подписчикларыңызға. Бұл бушлай, маңа оқшада төләргә керек түгел. Һәм шуннан күз алдына китергез инде сіз 2 тапқыр подписчикларыңызға, бүтін подписчикларға нәрседә булса хәбәр иттегез деген сөз. Сіз үзегез турында исләренә төшердегез. Бу бит инде супер инструмент, һәм мин аны кулланырга киңәш итәм сезгә. Булды. Узак сөйләдем, гафу итегез. Рәхмәт. Гөлнур апа. Hayırlı günler. Her başsağlıksa da biz temada әзгә дулкынланабыз. Мин бигрәк тә. Башта бар-бер ничектер сезгә рәхмәт сүзеннән башлыйсы килә сүзне, сезнең нинди шартларда эшләгәнегезне, ул газеталарны ничек чыгарганыгызны без әлбәттә беләбез. Шуңа күрә менә бу тел турында, газетаның теле турында нәрсәдер әйтергә уйлаганда да минга менә монда хата булган дип әйтү сезнең алда уңайсыз чынлап та. Туган Як газетасы турында әйткәндә менә ул чынлап та аның ниндидер бер җылысы бар. Мин бу газета белән күптән таныш. Анда язган автор, журналистларны белән, монда эшләгән журналистларны. Ул жанлы газета дип саныйм мин аны. Ничектер ул кызык, тере газета ул. Шуның белән башкалардан аерылып тора. Аның үзенең укучысы белән арасы бик якын. Ул менә монда басылган укучылар хатларының бик күплегеннән дә күренә. Аннан әле менә бу миндә 11 март саны, җомга саны. Шунда укыган язмаларның берсендә тап булдым. Бер кызык фактка, аларның бер авылда почтальон булмагачтан, эшләмәгәчтән 75 яшьлек бер апа үзе үз теләге белән газетаны таратырга тотынган. Бу да бик күп нәрсә турында сөйли дип саныйм мин. Язмалар турында әйткәндә, теле турында әйткәндә, мин Конгрессның Татарлар газетасын редакциялем. Шуңа күрә сезнең язмаларның күбесе белән таныш. Анда кирип барган, телләрегезне таныйм. Кемнең ничек язганын дип әйтергә. Сездән килгән язмаларны, сезнең авторларны, сезнең журналистларның язмаларын газетага эшләү миңа авыр түгел. Анда бер генә проблема инде, сез күбрәк үзегезнең диалект сүзләрегезне кулланасыз. Мин аны, ул әлбәттә сезнең үзегезнең газетагызда урынлыдыр аларны куллану. Әмма теге бөтен татар дөньясына таралган газетта мин инде аларны төзәтергә тырышам. Тагы нәрсәләр әйтәсем килә. Сезнең кайбер вакытта җөмләләрегез бик озын катлаулы җөмләләр була. Аларны күп вакыт икегә бүләргә дә мөмкин. Менә булай әйтсәк, без инде университетта укытучылар шулай өйрәтәләр иде. Менә булай әйтсәк, үзең яныңдагы кешегә әйтсәң, ничек әйтәсең ул җөмләне, ул сүзне дип. Шулай әйтеп карагыз башта язганчы дип. Менә ул кагыйдәне сез дә үзегезгә алсагыз була. Аннан менә мондый хата дип ничектер әйтеп утырырга да уңайсыз әйткәнемчә. Мәсәлән, бер нәрсәне әйтәсем килә, Сабантуй дигән, безнең Сабантуй дигән зур бәйрәмебез бар бит инде. Без аны үзебез, мин аны зур хәрефтән язу яклы, ул барыбер безнең зур бәйрәмебез. Менә сездә ул ничәптер кечкенәдән языла. Аны бәлки төзәтергә кирәктер. Бу менә бу миңа кулыма эләккән санда шәкерт дигән кушымта килеп чыкты, монысын белми идем. Сез бер кемдә булдырмаган зур эшне эшләгәнсез. Бу кушымтаны балалар өчен кушымта алып бару җиңел түгел, ләкин ул менә газетаның киләчәген уйлаганда, менә дигән шәп юл дип саныйм мин аны. Балалар монда үзләренең язмаларын, кичкенә генә язмаларын күрә икән, алар бит инде ул газет белән кызыксыначаклар, укыячаклар. Әти-әниләрендә, әби-бабайларында газетага тартуның бер юлы, бик матур юлы дип саныйм мин аны. Тел турында бәлки мин үзем журналда эшләгәндә бик күп кешеләрнең, авторларның язмаларын редакцияларга туры килә, ләкин менә журналистлар белән дә, үзебездә эшләгән журналистларның да, ләкин мин бер кайчан да менә шулай итеп редакцияларында да бер кешенең дә кимчелеген әйтү яклы түгел, һәм бу очракта да, әгәр мөмкин булса,
Без бит соңдан таралыш алабыз. Мин үзем аерым әйтер идем журналистларга, редакцияларга. Теге гомуми хаталарны әйтергә була әлбәттә. Hayırlı gün her barchagızga. Туган як газетасын карап әйләндереп чыктым. Мин дә нәкъ шулай ук дизайнер күзлегеннән карап, верстальщик күзлегеннән карап, иң беренче әйтәсем килә тексттан. Җәмәгать, сезнең барыгызга да ишетеләме, әйбәтме? Кычкырып сөйләшергә кирәкмиме? Тексттан башлыйсым килә сүзне. Мына текстны куйган чагында иң беренче мин күзем төште, кавычкалар, куштырнаклар төрлесе бара. Кая типографический куштырнак дип әйтгәндә, кая кулдан язылган ишетсә. Аннан соң сызыклар, дефис белән тире бик каты нитә. Дөрес бармы дип әйтим инде, кая тире күбрәк монда тире бара, мына шул әйберләргә игътибар итәргә кирәк. Аларны индизайнда бик тиз алыштырып була. Бер генә клик белән, шуңа күрә иң беренче текстны куйганчы, башта текст белән эшләп алырга кирәк. Бусы бер. Икенчесе, ачып җибәргәчтен, газетаны ачып җибәргәчтен күз әзрәк югалып кала. Кайсы материалны укудан башларга икән дип. Төп материал әзрәк аерылып торса моторрак булыр иде. Чөнки төп материал ул бит инде иң беренче бирелә торган яңалыкны, кеше күзенә иң беренче күренергә тиешле яңалыкны ничектер аерыбрак, зуррак хәрефләр белән баш ниләрен, баш исемнәрне бирү. Аннан соң без Олег әфәнденең үзен күрдек бит инде, сөйләштек. Алар сызыклардан бөтенләй баш тартканнар. Менә ул сызыкларны бөтенләй баш тарту бәлки бик үк дөрес тә түгелдер. Чөнки кайсы бер урыннарда күз бөтенләй алданып, әллә икенче материалга кирип китә. Менә шуңа күрә кайбер урыннарда сызыкларны сызу бәлки акланадыр да. Аннан соң тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Полосаларда материалларны куйганда, фотоларны куйганда, фотоларга бик нык игътибар итәсе иде. Бигрәк тә бездә бит инде хәзер WhatsApp ни аша килә фотолар, менә WhatsApp аша килгән фотоларның бик качествосы түбәнәя, күбрәк аларны почтага җибәрсәләр, бу дөресрәк булыр иде. Фотолар белән текстны бүлү чираклары шактый күренә. Мин туган якта аларны күрмәдем әле бу газеталарда. Фотолар белән текстны бүлү ул укучыны укыган җирдән югалта. Укучы каян укырга белмичә аптырашта кала. Менә шуңа күрә фотоларны ничектер я өскәрәк, я аска ниндидер бер формасын табып куярга кирәк. Менә булар шул. Дөрес, сезнең татар газетларына, татар верстальщиклары табу сездә бик авырдыр. Әле аны Казанда да табасы бик җиңелдән түгел. Сезгә нәрсә әйтәсем килә, газета монда барысы да әйтеп киттеләр. Газетаның чынлап та үз йөзе бар, үз төсе бар. Ул дип әйтим инде җылылык бөркелеп тора. Әйтәсе килгән сүзем шул, тагын сорауларыгыз булса, телефоннар булыр инде ул. Шалтыратчы телефоннар ашада, индизайнда аңлашылмаган әйберләр килеп чыга икән, без сезнең белән хәбәрләшербез. Рәхмәт бик зур. Үземнең дә эстәп китәсем килә, менә Туган як газетасы буенча. Беренчедән ул безнең чит төбәкләрдә чыга торган газеталар, татар басмалары арасында иң зур коллектив. Аларда 11 кеше эшли барлыгы, әйбәт. Шуңа күрә дә бәлки аларның менә сиргач активлыгы халыкның шундай теге бик милли җанлы икәнлеге күренә, ниндидер тере. Шушыңа игътибар иттем инде үзем. Ләкин менә газетаның салынышы буенча үземнең дә берничә замечанием дип әйтегәндә бар иде. Менә мәсәлән, сезнең шрифтлар ягыннан бик каты шрифтлар нык төрле, подзаголовоклар нык төрле, баш исемнәр нык төрле. Менә шрифтлар белән ул хәтлек муакмаска кирәк дигән фикердә инде дизайнерлар, әйбәт. 7-8 төрле шрифт санадым менә мәсәлән бер биттә. Аннан соң
Шулай ук рубрика исемнәрен сез төрлечә куясыз икән. Ул кай вакыт уртада, кай вакыт уң яктан, кай вакыт сул яктан. Менә анда тоже бер стиль булдырырга кирәк. Шул. Аннан соң менә соңгы бит буенча мин инде монда карадым. 1 апрель санын сезнең соңгы биттә рекламалар һәм котлаулар, алар бөтенесе бер биттә бирелгән һәм монда аларны визуально бүлеп куярга дизайн ягыннан ниндидер үзгәреш кертергә кирәк дип тәкъдим итәм инде. Менә карадыгызмы? Бәлки шундый киңәш миннән. Булай газетагыз бик ошады, сокланып укыдым. Хәзер икенче газетага күчәбез. Дилә Фирус бу безнең 12 ел дәвамында чыга, 32 битле төсле газета. Аларның коллективларында 7 кеше эшли. Барысы да дистанцион рәвештә хезмәт куялар. Тиражлары 13,850 дәнә. Дилә Фирусны күбрәк Башкортстанда, ләкин шулай ук Россиянең 55 төбәгендә укыйлар. Төп аудиториялары 50+. Сайтлары юк, ВКонтактеда төркемнәре бар. Шуның буенча, әйдәгез беренче сүзне Алсу Исмәгыйлова Җәүдәт кызына бирәбез. Рамиль, можно открыть Диля Фирус? Без монда сорауларны тыңларга онытканбыз икән. Туган як редакциясының сораулары бармы спикерларга безнең? Булса, әйдәгез бирегез. Әннәрме сез иштеләме? Беләсез, әйе. Берсен барыгызга бик зур рәхмәт. Бүтән төшерегезне, киңәшләрегезне исәпкә алдык. Карандашка теркәп куйдык. Алла кушса төзәтербез. Сезгә бик зур рәхмәт. Без монда бөтен коллективны сезне карап торабыз. Чтобы икъат сөйләмәскә миңа, барсы да күрсен. Барсы да белсен, ничә кирәк безгә в дальнейшем. Бик зур рәхмәт, бик файдалы мәгълүмат алдык. Алайса, әйдәгез Дилә Фирусгә күчәбез. Рәхмәт. Диля Фирус турында Диля Фирусны мин үзем күптән күзәтеп барам. ВКонтактеда менә бу обложкаларны бирү үзенә күрә бер фишкасы Диля Фирусның. Чөнки беләсезме, менә берничә татар басмасы, шул исәптән чит төбәкләрдә чыгучы татар басмалары да, алар газета укучыларын күп туплаган һәм социаль челтәрләрдә bütün мәгълүматны да биреп бетерергә ярамый дигән, ярамый түгел инде, әгәр дә социаль челтәрләрдә мәгълүмат бирә башласак, газета укучыларын югалтырбыз дигән фикердә. Һәм менә Диля Фирусгә карап, мин дә мәсәлән шундый фикер әйтер идем. Диля Фирус ул басмада, газета кагаз вариантта бик күп укучылар туплаган басма һәм ВКонтактедагы төркемнәрен нәкъ менә обложкаларны күрсәтеп алып барулары. Рамиль, да, можно чуть-чуть, вот где обложки идут, обложкаларны күрсәтеп алып барулары, ул кагаз басманың да йөзен саклый дип әйтер идем. Монда менә әйттем бит әле алдарак, без геройларны яратабыз, кешеләр турында укырга яратабыз, социаль челтәрләрдә дип, нинди дә булса тарихлар укырга яратабыз. Һәм Диля Фирус менә шушы обложкада күрсәтеп, һәм бу герой турында мәгълүмат та биреп, аның интервьюсын чыгарып, мәкаләне чыгарып, ул әйтергә була берничә куянның койрыгын тота. Бер генә әйбер күңелсез дип әйтик инде, подписчиклар саны әз. Аларны ничек
ничек итеп аларны күбәйтеп була? Нинди киңәшләр бирер идем мин? Ул да булса туры эфирлар. Сез бит инде бүтән герой белән түгелдер, әлбәттә, кайбер геройлар белән телефоннан гына сөйләшәсездер. Сез бит ул геройлар янына, мәсәлән, барасыз интервьюга. Әгәр дә сез кыскача гына видео яздырып алсагыз, туры эфирга чыгып, мәсәлән, менә без килдек әле интервьюга, менә анда Фәрис Ганиев минем янда. Фәрис, синең безнең укучыларга ни нәрсә әйтәсең бар, мәсәлән? Ул ни нәрсәдер әйтә, һәм бу туры эфир сезнең туры эфирда булды, видео контентта булды. Ул сезнең сакланды. Шул вакытта сез әле анонста ясадыгыз чыгачак материалга. Менә шулай итеп эшләгәндә, бу видеолар просмотрлар җыеп, дип әйтик инде, һәм әгәр дә анда ниндидер кызыклы мәгълүмат бирелә икән, мәсәлән, анда Фәрис Ганиевның җыр телле шаян кеше икәнен беләбез. Аннан мәсәлән ниндидер мәзәк бирелә икән, менә ул ниндидер мәзәк сөйли Диләфрүз укучыларына. Китә репостлар. Репост, комментарий һәм сохранение ВКонтактеда, Инстаграмдагы сохранение. Ул инде сезгә яңа подписчиклар китерә торган 3 төп кнопка дип әйтик. Шуңа күрә мәгълүмат куйганда, бу мәгълүматкә репост булсын иде дип теләп куярга кирәк. Бу нинди очракта бу мәгълүматкә репост булачак? Чөнки шулай дип уйлаганда, ул чыннан да сез шул күзлектән фикер йөртә башлаячаксыз. Нинди мәгълүмат кызык булыр иде һәм аңа репост ясарлар иде. Репост ясадылар икән, ул сезнең подписчикларыгызның битенә дә эләкте дигән сүз. Һәм аны сезнең подписчикларның аудиториясы да күрә дигән сүз. Һәм шул рәвешле сез подписчиклар санын күбрәк җыя аласыз. Комментарий язу турында да шулай ук әйтим, комментарий язсыннар өчен комментарий языгыз дип сорарга кирәк. Бу инде теге күптән сыналган, шундый сыналган усул дип әйтик инде, чөнки комментарий язарга этәрү ул үзе шулай бер фишка. Әгәр дә сез сораулар бирәсез икән, мәсәлән, текст куйдыгыз, пост яздыгыз, фотография яисә видео куйдыгыз, сорау бирдегез. Комментарийда шундый фикерләр языгыз, яисә комментарийда бу турыда фикерләрегезне языгыз, яисә ниндидер сорау бирәсез. Сез ничек уйлыйсыз? Сезнең фикерегез ничек? Һәм китә комментарийлар. Комментарийлар ул инде охватны арттыручы шулай ук бер фишка. Охват дигәндә менә һәрбер постта күрәсезме, аста күз бар һәм аның янында соннар. Менә шул охватны күрсәтә. Менә әгәр дә без хәзер карыйбыз икән, Фәрис Ганиевлы пост безнең 328 охват җыйган, әйеме? Сезнең шул вакытта 330 подписчик. Хәзер аска таба Фәрис Ганиевлар берничә икән монда безнең. Берничә. Ул әйдәгез булай әйтәбез. Сез анализ ясагыз. Комментарийлы постларыгыз күпме охват җыйган һәм комментарийсыз постларыгыз. Һәм шуннан чыгып сез аңларсыз. Чыннан да комментарийларның һәм репостларның охватны үстерүче бик яхшы усуллар икәнен. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт, Радик. Галия Максимовна иң беренче танышкан вакытта ул әйткән иде, без сайтларга принципиаль рәвештә кермәйбез, шуннан да инде алсу җәләтенә әйтеп китте бу турыда. Менә мин аңламадым бер генә әйберне, Галия Максимовна, чөнки мин сезнең элеккеге группагызга язылган идем. Сезнең анда халык зур һәм сез аны аңлатасыз. Әлегедә баягы мета оешмасының экстремистик характерда булу һәм яңа платформа, яңа группа төзү башлавыгызга нигә ул шулай килеп чыкты икән? Диләфрүз, сез яңа баштан төзегәнсез. Микрофонны кабызсагыз иде. Ну, безнең именно хәзер верста турында сөйләгәндә кызык миңа. Безнең верстачица бик опытный, тәҗрибәле кеше. Шуңа бу буталыш башланган кийин, сез мине ишетәсезме?
Ишетәбез. Bu talış başlangan keyine sud ütkenden sonra sırası biz уже bu grupunu taşlap gittik problemler bulmasın dep. Vkontakte'da da grupu mına alsu dürüst ayta bik evet fikirler işittim men özüm için. Ol grupu bizden 19-njy ýylda taşlangan, kızlar başlap gına taşlaganlar da şunda kişiler jyýylgan, işlemi turgan grup boýa. Şuna biz onan bu kişilerni Instagramdan köçürip, şuna äli bizning auditoriýa belekegine kimlerdir kirgen, kimlerdir goýa bolup bitkenlerdir. Äkren gına jyýylabys. Sizning замечанияларыгызны isepke alyrбыз. Mana bu kommentariýlar turunda, sorawlar turunda bik gyzyk fikir. Rahmet. Hem minden de tagın bir kеңеш bu tuğan ýakda kagylgan edi. Mene siziň Dilefruzda begrek de, siziň medeni личностьлар, medeni şahslar diýip aýtabys bütün artistler. Eger alaryny şulay ok sıragız, pопросите üzlerine koysunlar, storieslarına mene bundan okurga mümkin, mene bunda VKontakte'da alar çykdylar. Bu şulay ok tuğan ýakda kagylyrga mümkin, çünki tuğan ýakda bilebiz şoluk Marad Yarolinni sırasagız bula karşı kilmeýäjek, Rifat Fattahovna bu sizge üzegizge şoğa indi bik köp naverni koyuýyz äle men edip şol hal Dilefruzda da bik köp artistler bilen iş etesiz. Rahatlanıp koysunlar storieslaryna, üzleriniň bitlerine sizge ssылкалар. Artistlardan azrak şitkerek gitibirek durabız. Halykda orada bir wagtny ana bizning azrak gina ortgarak list aýtyp garasagys mart sanynda boldy. Oy mart tugul. Noýabr sanynda boldy okutuşy. 1000den artyk okuwçylary, prosmotrlar, mına ul aýtdy Aygül Ahunova degen okutuşybız. Bizning halyklar anyň okuwçylary, tanyşlary Instagramda bilmeler işlerge. Şuna olar başlanyn kontaktda. Şuna şuşlay kelip çygyp kontaktga köçkäç çynapda tekstlaryny zorlap koýup bula. Mana anyň okuwçylary bilen kelip buldy. Şuna biz türlü hüner iýelerini hazır alyrga, уже 1 ýyldan artyk şonda politika alyp barabız, 2 ýyldaşy. Türlü kişiler var bizde artistler. Siregrek kire hazır. Tak što her kimning de tanışlary var. Takirnep jyýylyrlar dep öýleýim. Rahmet. Hem ondan soň barygızda siziň Instagramda indi uzgan ýylgy okuwlardan soň bik aktivlaşyp gitken edi, halyk bik köp jyýa başlagan edik, birek de Dilefruz. Bütünlei taşlap bitirmegiz. Mine biz hazır resmi basmalar Tatarstandagy ekranlap gına kuzgata başladyk. Na всякий случай bu sirttirip aýtabyz indi. Muny taratyrga kerekmi? Şoňa görä bütünlei taşlap bitirmegiz, halyk sizden goşup bitmesin. İşlemi bit bizning Instagram. VPN koýargama. İşlemi. İşlemi şol zaradır. Kafoy. Remiz. Semesiz mene min bu min bilem indi şoşunday Dilefruz digen gazeta barlygyn. Min any tigi şyn dürüsüňe aýtkanda alay tigi daimi rewişde okup barmay. Mene hazır ne üçin ekeni anda yazılganda gazetanyň üstüne ýazyp goýgan hatan kızlar üçin mahsus basma diýip men tigi okusam siz meni geçirmezsiz diýdi. Yok. Hem tege benim hazır nersedir eýtüwüm ol belki siz meňe kirisini eýtirge mümkinsiz. Nerse munda tege ol hatan kızlar üçin basma, siz munda beýelep oturasyz diýip ol ýerler üçin tugul diýip şoňa görä bu eýtgen söz menim eýtgen sözleriň belki kirisini işlerge kerekdir. Taňlap turarga da ras ýerlerge şolay kerek eken. Demek biz bulay işlibiz diýerge de kirisini işlerge kerekdir. Belki. Рамиль, открой, пожалуйста, Dilefruz 5, по-моему. Да, спасибо. Міне, бұл газета, меңа ол бик қызық газета түйілді, шул қадар. Мұндай өзінчәліклі газета, ол Татарстанда жоқ енді ол. Міне, шушындай форматтағы. Менім үшін ол шундай шул қадар өзінчәліклі. Міне, ол газета ашылып кете, бұл бақша календары біле, міне шушылай ашылып кете. Бізде бетін бақша календарлар алар газетаның мұндай жеңіл әйбірлер артына жиыла ғадетті. Bütün gazetelerinde, Tatar gazetelerinde deyip aytayım, bütün gazetelerde şolay degen nedidir belgili bir formatda. Әміне siz onu nijekdir alğa koygansız. Menim üçün tege gajap dep aytýym indi. Hem mına munsuz sizge tege bir
Кеңеш әйме минем күземә чалынды. Менә сезнең бу выходной данныйларны карап һәм законда нәрсә язылган, тагын бер тапкыр карап чыгыгыз, пожалуйста. Чөнки анда, мәсәлән, время подписания дигән әйбер мин мәсәлән күрмәдем. Аны штраф салалар. Шуңа күрә siz аны язып куйсагыз, дөресрәк булыр. Сразу бүлдерәм, Рәмис җавап бирәм. Безне Роскомнадзор әйләндереп тулгандырып тикшереп тора выходные данные. Безнең аена бер чыккан изданиягә время подписания. Сезнең айга бер тапкыр гафу тогда. Ладно, алайса ярар. Беләсез икән тогда ярар. Теге мин күзгә шунда ук ташланды, чөнки игътибар итәләр. Ладно, монсы үзегез беләсез, ярар, рәхмәт. Әни, гафу. Һәм менә бу интервью сезнең теге мин әдәби әйберләргә күп теге анализмында бик ясап та булмый инде. Теге журналист буларак минем шушындагы сезнең төп журналистик материал интервьюга никадәр билгеле бер теге күзәтү ясар идем. Бу сезнең төп бит инде фишкагыз шушындай. Бик теге күләмле, күп биткә сузылган шушындай интервью ул сезнең. Һәм минем өчен бик кызык. Менә мин үзем шулай теге әйтәм, инде интервью биргәндә, интервью ул теге эшчелештән торырга тиеш дип, мин шартлы рәвештә инде кешенең анда теге тормышка карашы да булсын, иҗаты да булсын дип, шәхси тормышы да дип, монда бөтенесе дә бар. Һәм шуның өстәвенә ул монда теге сезнең Башкортстан басмаларында шундый үзенчәлекле, шундый теге йомшак тел, бездә кырысрак язалар. Шушындай, хәтта мен әйтәм, Зөлфәт тә шундый телдә сөйләшә башлаган, Башкортстанга интервью биргәндә шундый йомшак, түгәрәк тел белән сөйләгән. Бәлки сезнең теге укучыларга нәкъ шулай кирәктер дә инде, менә теге монда бүтән аспектлары дигән шикелле инде туктал бар. Әмма менә ул Зөлфәт ул бит инде шундый теге үзе дә теге гаугалы кеше. Мин мәсәлән аның һәм ул аннан теге бик артык теге исе дә китми, ул махсус шулай эшли. Теге үзе үләп чыгара дигән шикелле. Шушы әйберләрне аннан теге сорарга читенсенмәс иде. Монда аны ничектер аны теге күрмәмешкә салынганнар шикелле, кызганганнар дип әйтим инде, куштырнаклар эчендә. Бәлки белмәгәннәрдер. Бәлки белмәгәннәрдер, әйе. Ул укучы теге аны күзәтеп барган укучы социаль челтәрләрдә, Инстаграмда күзәтеп барган кеше аны белә дип әйтим. Кайбер әйберләре бар һәм тагын бер нәрсә, менә журналистка дип әйтим инде. Мин начар интервью дип һич кенә дә әйтмим, алай дип әйтергә берничә дә телем әйләнми, әмма теге киңәш формасында дип әйтим. Мин шунда сораудан чыгып, менә кеше гадәттә шулай бит инде, сорау язалар да бара да, шуннан соң теге сорауларны бирә дә кайтып китә. Отстрелялся дип әйтәләр инде телевидениедә. Менә сораудан чыгып сораулар биргән очракта ул ничектер кызыграк булыр иде. Менә кайбер очракларда ул шундый теге үзе әйтеп нәрсәдер сөйләп китә башлый. Монда име, теге журналистның монда бөтенләй теге башка задачалары, башка бурычы, икенче соравы бар монда бирергә. Менә ул әйтә, менә мин бер кайчан да сөям, бүләм, бер генә урынны әйтәм инде. Сөям, бүләм яисә камышларым, сагышларым турында җырлар шамады. Уйландыра торган җыр кирәк. Мин теге уйландыра торган җыр дип, уйландыра торган җыр турында мәсәлән сорау көтәм монда. Ул бәлки ул сорауны биргәндер дә, бәлки җавап бәлки бирер дә иде. Ә монда теге тамада булып йөрисеңме? Мин мәсәлән теге сорауның җавабын алга таба көтәр идем мәсәлән. Рәмис, аңлатам. Ремарка. Бу сорауларны, скорее всего, контактта язып җибәргән дә моңа, или WhatsApp-тан җаваплар биргәннәр. Шуңа бәйләнеп китмәгән ул. Әйтермен. Дополнительно бирергә булыр, әйбәт өстәмә сорау. Менә мин бит инде монда хәзер сезгә бәя бирәм, как укучы буларак, мин теге ничек алынганын белмим. Була инде мин теге идеал турында әйтүем, идеал дип инде теге нәрсәгә омтылам дигән шикелле. Һәм менә монда теге хикәяләр, һәм тагын менә шушындай озын шигырь, хатын-кызлар шигырь укыйдыр дип инде мин сүз әйтәм. Тем более егетләр ни тели дигән шигырь, монысы инде ашау һәм тагын шигырь, ничә ике шигырь бергә түгел мин алсын. Тегесе бәйрәм белән котлау шигырьләре алар. Монысы булай гына шигырь, опять хикәя, тагын хикәя, һәм тагын бик каты кызык бер әйбер, йолдызнамә, тагын йолдызнамә, һәм тагын өченче йолдызнамә.
Йолдызнама түгел. Yok, tağın barında yıldızname. Üç Bu- yıldıznaman da emine Bunlar atlamak. мы во Вселенной, Вселенная в нас. Biz özümüzni изучать etemiz. Yolduznameler orada türlü No, şoňa görä aýtam işin, hatan kızlar, eýbiri siz kirisini işlägiz, meni taňlapdyrgyz da. Hem tigi şuşunday tigi menim üçin tigi bir gajap gazeta, hem tigi aýtalar bitinde. Bik ýaxşy tiraj. Ruslar aýtgança, победители не судят, şoňa görä şulay işläwini dowam etdigiz. Häzir tigi sizler sänder özgärte başlaýsyz eken, buzup goýugyz bar, bizge garap, bizni taňlap. Спасибо, 14-15 min var bit әле тираж. Рамиль, закрой, пожалуйста. Рахмәт. Рәхмәт, шул. Дилә Фирүз белән без инде мин Семейка журналын булгач без күптән таныш. Кайбер саннар безгә килеп язылмасак та кайбер саннар безгә килеп эләгә, без аны яратып укыйбыз. Бу санда мин рәхәтләнеп укыдым. Тиртелмичә каядыр ручка тотасы, кулга каләм тотасы килмәгән укыган әйбер ул бик рәхәт бит инде. Шул вакытта сезгә таләптә барбер югарырак дип саныйм, мин булырга тиеш дип саныйм. Сезнең тиражыгыз да, укучыгыз да күбрәк шуңа күрә. Теге интервьюлар сезнең төп урынны интервью алып тора, беренче интервью инде һәр санда шулай бит алаймы? Ләкин менә минекендә бу март саны интервью әз генә теге ясалма рәвештә озын айтылган шикелле тыелды кайбер җирләре кызык кына булса да, чөнки яки ул сорауларның урыннарын күчергә бәлки кирәк булгандыр, бер әйбер турында сөйлибез, тагы кире кайтабыз, ул журналистның Себердә яшәгән вакытларына кирәләнеп кайттык, моннан киткәни бит инде дип укыдым инде мин. Аннан ул без үзебез текстка инде журналда камилләштерергә зур игътибар бирәбез. Мәсәлән, менә мондый хаталарны, мәсәлән, бер җөмлә генә укыйм инде, ул башкаларга да бер ни булыр. Иртән ничек чыгып киткәнбез, кич шулай күмәкләшеп матур итеп кайта идек. Көтү кайткач, сыйыр саварга. Бер җөмлә бетте, икенчесе нәгъ шул сүз белән диярлек башлана инде. Менә мондый әйберләрдә тиртеләсен инде. Гафу. Юк. Ул бездә дә булырга мөмкин, ләкин теге журналист Менә мин язганда. сезгә нидлә передача таратмагыз, между собой гына менә бу журналистка безгә үзе чыгып, үзе тәкъдим итеп, шул менә инде үзен күрсәтергә тырышып, шуңа беренче тапкыр безнең тарихта бу артистлар инде үзләре килә, аларга реклама. Моңа ни кирәк икән аңламадым, шуңа Ул бик актив ханым, ул бик актив, бик пулешат икән, шуңа видимо кыскартасы да килмәде инде бик шул. Юк, лайык та, аны лайык түгел дип булмый, бу интервьюга лайык түгел дип булмый аны. Ул аны читтә бөтен татарларны оештырган, монда кайтып та нәрсәләрдер оештырган, Аны матур гына яза аны бер рассказында бертеп битне артыннан бар инде, действительно, но әзрәк кыйнаклык турында, конечно, проблема бар шикелле. Бер күпкә дә әйтмәгез. Юк. Аннары менә тагы бер җөмләне укыйм, ул безнең күбезгә, үзебездә дә кайчак менә шуны без андый әйберләргә игътибар итәбез инде, тиртеләбез дип әйтик инде. Мәсәлән, 150 квадрат метрлы ике хуҗага бүленгән ике катлы йортта яшәдек. Монда инде 150 квадрат метрлы ул йорт турында сүз бара. Ә монда алдан куйгачтын бу сүзне, ул ике хуҗага килеп чыга, язык. Менә ул андый хаталарны шулай ук җибәрмәскә иде инде. Аннан укыйсың да, мәсәлән, килеп чыкты менә бу хатын-кыз организм өчен файдалы ризыклардан ашлы рецептлар, мотлак сүзе. Ул мотлак сүзе мөгаен мондый рубрикаларда кулланырга тиеш түгел дип саныйм инде. Монда аннары тәүдә дигән сүз сездә күп инде, иңелек дигән сүзне шулай дип язасыз инде. Ләкин алар барбер ничектер әдәбиярак сүзләр, мондый рецептларга аларны кертү мин урынлы түгел дип саныйм. Һәм аннары соң тагын иң ние әзгенә кайфны җибәрде инде. Дин битенә барып җиттем дә, матурына укый башладым да, хатын-кызлардан кем иң беренче җәннәткә керәм дип тизәк капчыгы дигән сүзгә килеп тиртелдем дә. Безнең Рәмзилә Каһирова ул шундый катырак нәйле сөйләшә. Сезнең телегез башка, сезнең газетка мөгаен мондый әйберләр алар килешми дип саныйм мин.
О, әйтермен. Әйтермен да после этого чынлап та прям режет ухо деп. Былай теге язмышлары да алар теге ниндер уйлап чыгарган әйберләр түгел, барысы да теге булган әйберләр. Миңа барысы да ошады. Мин бик яратып укыдым. Билгез матур. Уңышлар сезгә. Сезләрегез күңелгә сары май булып ятты. Рәхмәт. Диләфрүз газетасын ишетеп белсәм дә, кулыма тотып алай карап чыгарып юк идем. Менә хәзер карап чыктым. Нәрсә әйтәсем килә, Верскага тел тыш тидерерлек түгел. Иң беренче Верска чынлап та матур. Карагачтан бит инде ул эзли торган кеше нәрсәдер барыбер таба. Миңа киңәшләрдә, мәсәлән, материалларның кысан урнаштырылуы шап бетмәде. Аның арасына әле колонка нейенә тагын сызык та сызып кую, тагын да тыгызлата. Бәлки менә шул сызыктан соң тагын бер 5 мм кырыйга китеп текст башланып китсә, ул инде күзгә җиңелрәк булыр иде. Аннан тагын бер әйбер бик яхшы нәрсә, сез сетка белән эшлисез икән әйме, фотоларны, ул колонкаларның тигезлеген саклап бара, юлларның тигезлеген саклап бара. Ләкин менә фотоларны куйганда өскә куясыз бит инде. Ул өскә куйган чагында фото тексттан узып китә әз генә. Менә ул әйбер күзгә бәрелә. Ул әйбер күзгә бәрелә, текст белән тигез башланып китсен өчен аны әз генә төшереп кую кирәктер. Тагын бер нәрсәгә игътибар иттем, ул баш исем асларында литлар бик киң куела. Күз бит инде ул 4,5-5-не күбрәк кабул итә. Бәлки менә андый вакытта бу 3 колонкадан китеп 4 колонка ясау отышлырактыр. Аннан соң фотоларга да кайсы бер ниләрдә ул теге 3 колонкага 2 колонкага куеп, өченчесенә тагын чыга башлап, оптиканы белән китү ул да бик үк бизәп бетерми бугай. Миңа шулай тоела инде һәр хәлдә. Тираж зур булу бөтен нәрсәне аклый. Шуңа күрә газетагыз миңа ошады, молодцы. Рәхмәт, хәзер бер-ике генә сүз әйтәм. Безнең Верстальщица, безнең коллективта 6-7 кеше эшлибез. Ул бер үзе, во-первых, Маржа кызы дип әйтик. Ул тик монага опытный я покупаю собака дигән журналларда эшләгән, шуңа ул от и до верстканы белә. И менә бу колонкалар фәләннәр, bütün хаталар миннән генә килә. Мин профессионал түгел. Менә шулай итеп яса, булай итеп яса дип мин аның эшләгән эшләрен бүлдереп, менә мин бузып утырам. Андый хәл ул һәрбер редакциядә бар инде. Күренмәй. Хәзер күздә алама күрә, менә зуррак булсын дип тагы бер правил куйдырам заголовоклар арасына. Тут уже есть, мин әйтәм тагы берне куй. Шул мин бузам. Так что гафу үтенермен аның алдында да, сезнең алдында да. Рәхмәт җылы сүзләрегезгә. Рәхмәт. Галия Максумовна, менә минем үземнең дә Диләфрүз буенча әйтәсе килгән сүзем бар иде. Ачып җибәргәч тә сезнең аудитория күз алдына килә, бар да әйбәт. Сез безнең өчен дә үрнәк, монда күп нәрсәләрне сездән алырга була әле үзебезгә дә. Ләкин менә минем тәкъдимем, мәсәлән, менә шул теге сезнең зур интервьюыгыз, ул шул хәтлек зур күләмдә берничә бит. Менә сезнең аны бүлеп икегә, мәсәлән, бер хатын-кыздан интервью алып, бер ир-аттан алып, аны берсен газетаның башына куеп, берсен ахырына куеп, шундый үзгәреш кертәсегез килмиме? Менә ул инде миннән тәкъдим генә, үзен аклыйдыр, менә шундый зур интервью булу үзен аклыймы икән? Лилия, рәхмәт. Мин дә әле безнең яңа журналисты 2 ел эшли уже. Мин дә нык узун булып китә материалларым дим дә, ул миңа геройны ачыр өчен күбрәк сораулар бирергә кирәк. Күбрәк биреп ачырга да, в общем, мин дә 4 биттән дә артык интервью уже артыгы китә, конечно. Ризамын, кыскартырга тырышырбыз. Ләкин бер үзгәреш кертәм дисәгез, киләчәктә бәлки колак салырсыз. Киләчәктә. Әлбәттә салырбыз. Рәхмәт. Мутлак дигән сүз урынына нинди сүз әйтергә була татарча? Зарур дисезме? Мин просто инәкәй башкорт сүзләре дә керә башка. Cevap yok. Звук пропал. Капсымганмын икән. Кирәк дигән сүз бу очракта. Мутлак урыннамы? Язык нотасына бер тапкыр куллану. Надо дигән сүз бит инде ул. Мәҗбүри. Күбрәк тиеш дигән. Тиеш.
Обязательно тиеш. Mutlak керек. Мәжбүри дип, бу очракта мәжбүри дип әйтеп тә булмый инде әле. Мәҗбүри Тиеш күбрәк инде. Тиеш мына ул йомшагырак, ныгырак итеп мына Андары шул ук нидә карарсыз әле тагы сарымсак, эш сарымсак тырнагы дип язасыз. Эш тырнак, сарымсак Нинди языкны атнасына бер тапкыр кулланырга кирәк. кирәк. Ага, все. Кирәк. Эш сарымсак тырнагы согласна. Мандарин тышыда мандарин кабыгыдыр инде ул. Шунда ук карарсыз әле. Әйе, рәхмәт. Язып кой. Бар инде, бар, рәхмәт. Хаталарны төзәтербез. Бик файдалы сөйләшү, очрашу, зур рәхмәт барыгызга. Мына век живи, век учись. Равно дураком помрешь, правда. Без кансың калдырып, икенче яртысын. Рәхмәт дим. Рәхмәт сезгә. Әйдәгез, дуслык газетасына күчәбезме? Киров өлкәсендә чыгам. 8 битле, 90-нчы елдан бирле чыга. Коллективларында 4 кеше эшли. Сайтлары юк, ВКонтакте һәм Телеграмда аккаунтлар алып баралар. Төп аудиториялар дип 45+ дип билгеләделәр үзләре. Тагын бер тапкыр хәерле көннәр. Дуслык газетасында хәзер Рамиль, открой, пожалуйста, дуслык. Менә мин бер сонда моңа не дидер бер сонда күзәтү бер саннан чыгып дип әйтүен башлыча күзәтү ясыйм. Башка саннарда да шул ук әйберләр дип әйтергә була. Минем үземә монсы бәлки визуальдыр инде. Минем үземә аша бетмәде верстка. Монсы верстальчыга әйтер инде күбрәк бәлки. Менә минем үземә аша бетмәде. Менә минем ничектер теге шуар дип әйтим мен шунда мәсәлән бу Раил дигән сүздә бу мин күбрәк текст турында монда әйтергә тиештер инде. Әмма менә бик каты күзгә ташлана, менә төрле шрифтлар һәм ничектер теге шушай берне теге әйтмичә кала алмыйм. Мин шул ук вакытта аңлыйм инде сез бит инде башлыча теге зур редакциядә түгел өлкә газетасы булса да башлыча татарлар шушы 2 районда яши. Ничектер теге телдә әйләнми, шуңа күрә дә каушап торам сезгә. Тәнкыйтьләргә тел әйләнми. Сезнең газетаны чит төбәктә шушындый газета чыгарган кешеләргә һичшиксез зур рәхмәт. Мин аның теге сезнең авторларыгызны укып торам, социаль челтәрләрдә дә күрәм, алар актив теге югары бәялим аны. Шулай да инде монда теге сүз әйткәч, бәлки сез кабул итәрсез, бәлки кабул итмәссез. Менә нәрсәне әйтер идем, темалар төрле биткә менә монда таралган. Менә шушындый әйбер күзгә ташлана. Менә бер темалар монда төрле биткә чәчелгән. Менә мәсәлән монда тагын шулай ук дин бите дә бар, әйме, монда да бар, һәм менә бу Рамазан бите дигәндә дә бар. Дин бите икенче урында да бар. Ул шулай ук теге спортта, ничектер алар бер урында булсалар, мин дөресрәк дип саныйм, бер тирәдә булса, гадәттә шулай әйтәләр бит инде, мәсәлән, спорт рубрикасы икән, ул спорт рубрикасы. Анда теге дин икән, ул дин рубрикасы. Һәм миңа ошамады, ансын теге мәҗбүри эш булмаса, бәлки дөрестән дә хәл итәргә кирәктер. Мәсәлән, русча текстларны бер урынга җыярга, мәсәлән, изге Рамазан ае һәм кырыйда теге рус тексты һәм алга таба шулай ук менә кайдадыр тагын рус тексты бар. Бәлки рус текстларын аерым бер биткә җыеп куяргадыр, калган битләрдә татар текстлары бергә булсын өчен. Менә бу теге сезнең героегызны шушылай геройны беренче биткә чыгару монда Рамазанда чыгарга булгандыр инде, сез теге сайлагансыздыр, әмма Раил чемпион булгач Раилне чыгаргансыз дип аңлыйм инде мин ансын килешәм, кабул итәм. Чемпионнар гел булмый, аңа беренче полосаны бирергә була. Бер генә әйбер, менә ул хакта мин әйттем инде, монда герой үзе юк. Ул теге бик
нендейдер о кадәр мировой звезда дип үзен хис итеп йолдызланып йөрмидер инде, бәлки табылган булыр иде беренче полосада ук булгач, мин мәсәлән аны үзенә сүз бирер идем. Герой бар, ә үзе юк. Һәм менә тагын бер әйбер менә шундый ук иҗади эшләүче башка сандамасаң әйтүемчә шул ук инде, ансы башка санда икән. Менә темалар таралган бер урында мәсәлән анда дин кырыенда булырга мөмкин нендидер иҗат турында да, күпмедер вакыттан соң анда теге спорт кырыенда тагын шундый шул ук темага булырга мөмкин. Мин мәсәлән сезгә җыярга киңәш итәр идем. Бер әнә көрәш ярышында нәтиҗәләр билгеле. Анда беренче полосада бүтән әйбер. Тагын бер нәрсә, менә минем үземә бу бик шабытмый, шуңа күрә мин аны әйтәм инде сезгә. Мәсәлән, монда бик теге шәп җегетләр макталган. Менә бу геройлар, халыкка игелек итүчеләр, игелек кылучылар. Вильдановлар турында әйтелгән. Бу Рифат, Рафис, Расил, Раузит, булар үзләре дүрт бер туган, шушындай теге бер дигән геройлар. Мин мәсәлән теге рәхәтләнеп, кызык бу мәгълүмат үзем өчен. Әмма нәрсәсе бар, бу геройлар шулай ук үзләре юк. Ягъни буларны журналист мактай. Үз сүзләре белән журналист мактай аларны. Менә алар шундый әйбәт егетләр, алар шулай эшләделәр. Журналист дип әйтәм инде, бу шартта автор, журналист түгел бугай инде. Мин мәсәлән, ничектер теге күбрәк үзләренә бирер идем. Ул кешеләрнең үзләренә дә ул кызык булыр иде. Журналистның менә мәсәлән, алар әйбәт кешеләр, тырышып эшлиләр, молодцы дип әйткән сүзенә караганда, аларның бит инде үзләренең шулай ук теге фикерләре, әйтәсе сүзләре бардыр дип уйлыйм мин. Кызыграк булыр иде, минем үзләрен күрәсе килер иде, ул геройның үзен. Һәм ул менә шушы Раил да шулай, менә мәсәлән, иҗат эшләүче укытучы да шундый ук әйбер бар. Әгәр дә мөмкинлек булганда, менә мәсәлән, монда мөмкинлек булгандыр дип уйлыйм инде. Мәсәлән, монда бу Казанга килгән авыл эшмәкәрләре җыенына сезнең журналистлар минем аңлавымча барган, анда сезнең эшмәкәрләр дә булгандыр. Бәлки үзегезнеке булмаса, башка кешене дөрес, монда Фәнир Галимов бар, аз гына. Мин берәр геройны күрсәтер идем. Мәсәлән, монда Нурлат кешесенә караганда, мин теге үзегезнең геройны бастырып куеп, төшереп, аның фикерләрен җиткерер идем бу авыл эшмәкәрләре җыены турында. Шул әйберне күрәсе килә. Һәм тагын бер сезгә теге бу сезгә генә түгел, бөтен журналистларга да, әгәр дә куллана алсагыз, кулланырга кирәк булса сезгә, минем аңлавымча инде сезгә кулланырга кирәк. Менә орфографик хаталарны һич югы төзәтү буенча безнең шундый сайтта, мәсәлән, интернет сайтында безнең мөмкинлек бар. Онлайн орфография текстны кертеп шунда караганда, ул орфографик хаталарны күрсәтә. Шуннан файдаланырга мөмкин. Теге алар теге күп дип әйтмим мин, әмма шулай да теге күзгә ташлангач, шунысын әйтәм. Менә шулар. Гомумән алганда, мондый газетаның чыгуы анда бик куаныч, шатлыклы хәл. Һәм теге мин монда без монда үз каланчабыздан торып әйтәбез, тагын бер шунысын әйтер идем инде. Рамил, закрой, пожалуйста. Орфографик хаталар дигәннән Гөлнара ханым белән кай вакыт бәхәсләшәбез, киңәшләр сорап җибәрә. Минем корректор бер төрле әйтә, мин бер төрле әйтәм, алар бер төрле әйтәләр. Аннан соң уртак фикер табып тырышып карыйбыз шулай. Хаталар буенча әлбәттә инде ул теге орфографик хаталар турында сүз бара инде монда, чыннан да. Аккаунтларга килгәндә сайтлары юк, дуслыкның ул зур югалту дип санамыйм. ВКонтактеда 1324 язылучысы бар, Инстаграмда шулай шактый зур санлы аккаунт иде. Әлбәттә, рәсми хәбәрләр күбрәк. Рәсми хәбәрләр күбрәк, менә халыкчан булса, лайклар да күбрәк. Also әйткәндәй, вовлеченность, охват да күбрәк. Менә дин дәресләре турындагы фотоны гына карадым. Фотосы да бар, тексты да бик матур һәм 60-тан артык лайк һәм 5500 кеше караган, күргән, 1324лек
язылышчысы, подписчигі болған төркемдә. Менә шундый характердагы күбрәк. Һәм егетләр, кызлар, кайбер тәкъдимнәрне әйтермен. Мин үзем дә бер методичка кебегрәк әйбер эшләп маташабыз бүгенге көндә. ВКонтактеда постлар куйганда әзрәк кенә вакытына, кую вакытына игътибар итегез. Мәсәлән, 16:00-да кай вакыт куябыз инде, 16:30-да куябыз. Ләкин бөтен күп кенә сообществоларда, пабликларда, төркемнәрдә нәкъ менә шушы вакытны куялар һәм сезнең постларыгыз үзеннән-үзе аска төшеп китә, искә күтәрелми. Аннан соң күп кенә редакцияларда сезнең берничә кеше эшли. Мәсәлән, Туган якның үз постларына үзегез дә лайк куймыйсыз. Үзегездә 11 кеше эшли, 11-гездә лайк куйып чыксагыз, сезнең постыгыз үзеннән-үзе искә менеп китә һәм башкалар да лайк куя башлыйлар. Менә бу күп кенә айрым нечкәлекләрне истә тотсагыз иде. Аннан күбегез 11 кеше түгел, 3 кенә кешеләрдер. Туган як турында бара иде. Һәм күбегез әлбәттә мауга репостлар белән башка төркемнәрдән репостлар ясыйсыз. Шул ук администрациядән, шул ук губернатордан һәм башкалардан. Ләкин репостлар алар ВКонтактеда бармый. ВКонтакте аны кабул итми, аны лайк куйучы анырга бик аз була. Шуңа күрә губернаторның постыннан текстны аласыз да копируйте итеп фотосын һәм үзегезгә стенага куйганда источнигын гына куясыз, шуннан алынды дип. Ләкин источникны куярга онытмагыз, чөнки сезгә ВКонтакте страйк бәрергә мөмкин, ягъни плагиатта гаепләргә мөмкин. Источнигына куясыз да, шунысы иң әйбәте. Өметтә дә бик күп олар репостлар, бөтен газета, журналларда бик күп. Дуслык, телеграмны теге ачыгыз дигәндәй. Менә телеграмда репостлар приветствуется. Русча әйтмешли, барыбер аларны анда язылган кешеләрегез күрә. Рәхмәт. Дуслык турында әйтим инде. Көрәш турында менә күрдек. Көрәш турында язды безнең Туган якта да күрдем. Үләндә дә гел кирип күренеп тора. Раил турында да бик күп языгыз. Көрәш буенча әгәр дә материалларыгыз бар икән, бу шәхси миңа да җибәрә аласыз, чөнки мин үзем Көрәш федерациясе әгъзасы, көрәш буенча бик күп язам. Сезнең көрәш турындагы язмаларыгызны бик күп җиргә тарата алам, җибәрә аласыз. 3-4 кеше белән атна сайын шушындай газет чыгарган кешеләргә һәйкәл куярга кирәк. Шуңа күрә монда нәрсәдер әйтергә монда шу бик авыр, алай түгел булай кирәк дип. Бер нәрсә генә әйтәм, ул тик башка газеталарга да кагыла, бәлки ул читтә яшәгән руслар арасында яшәгәнгә шулайдыр. Күп вакыт кешеләрне язганда аларның әти-әниләрендә дим, әтиләрнең отчестволарында кушып язасыз, димме? Күп газетларга хас ул. Һәм менә материалда абзац фамилиялар тизилеп китә. Ул теге исем фамилия гына булса аны кабул итеп була. Әтисенең дә исеме кушылгачтын бик авыр. Бәлки алардан китәргә кирәктер. Менә бу ул дуслыкка да кагыла, шуны гына әйтәсем килә. Киров өлкәсендә әйткәнебезчә шушындай газет чыгаручылар булгач, без бик сөенәбез. Ләкин менә Верска турында Рамис тә әйтеп китте, әзрәк Версканы да карап җибәрсәк, тагын да матуррак, күркәмрәк булып китәр иде бу газета. Беренчедән баш исемнәр турында әйтәсем килә. Баш исемнәрне күп вакыт монда күрәм эффектлар белән куелган, баш исемнәргә эффектлар кую бөтенләй кирәкми. Мин шулай дип уйлыйм, үзем шул фикердә. Исем кара булырга тиеш. Шуңа күрә анарга ниндидер теге матурлык бирү, не бирү, ул журнал нидә түгел, баш исеме дә түгел, ул газетада, көндәлек газетада чыга торган баш исемнәре. Шуңа күрә ул баш исемнәрен бер нинди эффектсыз гына алып бару дөресрәктер. Аннан соң газетларда хәзер теге яңалык бирү бит инде ул нирәк, интернетта тизрәк кешегә барып ирешә. Шуңа күрә теге менә бу яңалык кирәксен әле, күбрәк тутырыйк әле дигән әйбер миңа калса бик үк дөрес нәрсә түгелдер. Хәзер бәлки иркенрәк итеп урнаштыру
материалларны иркенрәк итеп кую дөресрәктер. Чөнки газетны ачкачтан күз арырга тиеш түгел, күз ял итәргә тиеш. Менә монда газетада бик тыгыз материаллар урнаша. Кайбер материалларның бирелеше ничек дип әйтим инде, күзне үзеннән материалдан әтә. Менә бу нәрсәне игътибар итәргә кирәк. Аннан соң юл араларыгыз бик тыгыз, юл араларын бәлки бераз ачырга кирәктер. Моның өчен индизайнда сетка дигән әйбер бар. Шул сетка белән эшләнсә, булар иркенрәк, матуррак һәм колонкалар да тигезрәк куелыр иде. Аннары баш исемнәрне уртадан җыеп башлау ничектер алдан шулай эшли торган иде инде. Хәзер кырыйдан башлау күбрәк отышлы дип табам мин. Баш исемнәр материалның кырыйыннан башланып китсә, ул күңеллерәк. Тагын нәрсә әйтим. Фотоларга килгәндә, фотоларның качестволары инде ул һәр вакытта да бөтен җирдә теге профессиональ фотографлар табып булмый. Каян нинди фото табабыз, шуларны куябыз. Шулай да, мәсәлән, WhatsApp белән җибәргән чагында да аны файлны WhatsAppка беркетеп җибәрү дөресрәк булыр. Чөнки WhatsApp әйткәнемчә инде фотоларны бик каты кыса, аларның тагын да булай да качествосы булмаган, сыйфаты булмаган фотоларның тагын да сыйфаты начарлана. Менә шул әйтәсе килгән сүзләрем. Аннан фон укуны авырайта. Фонны ничек тә булса әз бирергә кирәк. 5%-тан артык без бер вакытта да биргәнебез юк. 5% ул фон куйганда җитә. Шуңа күрә фон белән эшләгәндә игътибарлырак булсагыз иде, чөнки ул укучыга материалны укуны авырайта. Әйтәсе килгән сүзләрем шул. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Монда дуслык буенча минем үземнең дә фикерләрем бар иде. Беренчедән, мин сезнең менә икенче тапкыр очраштык инде. Монда сез спорт белән беренче полосага спортны бирүне кулай күрәсез микән инде? Монда менә минекендә тагын бер чемпион турында мин разбирать иткән сонда. Бәлки темалар төрлелеге кертергәдер. Аннан соң баш исемнәргә игътибар итәргә кирәк дип уйлыйм. Иске Пенәгәр Россия мәйданын тота, мәсәлән. Монда Булат булдыра дип куярга була иде. Аннан соң шул Булат үзе җитми инде, Рәмис әйтеп китте ансын, бит. Аннан беренче биттә сез татар дөньясында дип яңалыкларны биргәнсез һәм алар монда 2 яңалык, ләкин бер колонка булып аска хатлык төшә. Кыскарак яңалыклар бирергә кирәк һәм һәрберсенә аерым заголовок баш исем белән. Монда теге укучыны үзендә тотып тора алмый мондай озын текст. Аннан соң менә 8нче санда бер колонка губернаторның котлавы, ул русча. Менә ул котлауны татарчага тәрҗемә итәсе түгел иде микән? Аны тәрҗемә итеп барыбер мөмкиндер инде. Аннан соң тагын менә бер полосада бер үк исем фамилия, авторның исем фамилиясе турында сүз бара инде. 2 тапкыр кабатланмаска тиеш дип без шундый кануннар буенча эшлибез инде. Хәтта бер куш биттә ул кабатланмаска тиеш. Әгәр дә инде бер авторның материалы шулай янәшә туры килгән икән, без аны псевдоним белән алыштырабыз. Менә монда сезнең Шәмсия Халимова дигән бик актив авторыгыз, ул менә аның фамилиясе еш очрый. Янәшә беренче биттә торалар алар. Аннан менә фото аслары буенча әйтәсем килгән иде. Фото асларын һәр вакыт кую үзен аклый микән? Мәсәлән, менә сез монда Айзирә Сәлманова мич кыймагы тәкъдим итте дигәнсез. Фотографиядә ул күренеп тора, мич кыймагы тотып төшкән икән. Аның фамилиясын гына куюда җитәргә бу очракта. Бөтенсенә теге ханым дип, Алия ханым Ярмиева, Рәмзия ханым Габдрахманова дип язгансыз. Менә бу очракта ул тоже артык сүзләр кирәк түгел фото асларын язганда. Алып баручыларны да менә икесенең дә исеме бар, фамилиялары юк. Аларның исем фамилияларын куюда җитәргә рәсем астына. Теге рәсем астын артык зур текстлар белән рәсем астын артык зур итү кирәк түгелдер. Спорт залы дип куйгансыз мәсәлән. Моны фотографиядә спорт залы икәне күренеп тора. Ул кирәк түгел менә шулай язу.
Анан соң рубрика исемнәрен нык рейттіріп қойғансыз сіз. Әдәбият, сәнгать дип менә мәсәлән. Бу монда гомумән кирәк түгелдер. Монда шигъри дулкыннарда дигән рубрика бар, һәм күңел күзе мөнбәреннән дигән рубрика бар. Алар опять икесе ике шрифт белән бирелгәннәр, ансы да дөрес түгел әйбит. Менә әдәбият, сәнгать дип шундый зур иттереп бирү монда кирәк түгелдер бу урында. Һәм озын текстлар буенча да менә монда дәвамлы иттереп бер конференциядан репортаж. Ул шундый теге озын. Бу мин 12-нче санны карыйм инде. Алай юк озын бирмәскә кирәктер. Булган очракта да аны ниндидер подваллар калдырырга кирәк астан. Я сораштырулар куярга кирәк шушы конференциядан чыккан тема буенча инде. Менә шундый тәкъдимнәр сезгә. Сорауларыгыз бармы үзегезнең? Әйе, бар. Тыңлыйбыз сезне. Тыңлыйбыз. Менә теге бу хәерле көннәр барчагызга да. Мондый мәктәпнең булдырылуына мин бик шат, чөнки әле мин монда берничә ел гына эшлим газетада. Бу бик кирәкле дип таптым инде. Үземне аклаудан түгел. Менә сез әйттегез, теге зур материаллар, ул безнең түләүле материаллар. Шуңа күрә инде теге без алар кушканча эшләргә тиеш булабыз, чөнки безнең инде спонсорларыбыз да юк. Менә шушы яктан гына үзебезгә спонсорлар таба алабыз, түләүле материаллардан гына. Аннан соң инде менә сезнең әйткәннәрегез белән килешәм. Бу газетаны менә бу саны сайлау ул бик отышлы булгандыр. Чөнки bir елның ярты елын мин үземә верстальщик булып эшләргә туры килә. Больничныйга бик күп чыгалар. Шуңа күрә инде күп вакыт инде үзем җыям. Мин андый яктан инде бернинди дә шуңа күрә инде бу сезнең искәрмәләрегезне, замечанияларыгызны инде алдым, язып алдым. Барсын да төзәтербез дип әйтәм инде. Нәрсә дип әйтим инде бүтән. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Ярар. Киңәшләрнең файдасы булсын дип телибез инде. Менә инде кешенең әз булуы, менә шушы эшчеләрнең, инде хезмәткәрләрнең инде ул кай вакыт инде менә бер үзең менә дә калган вакытлар була. Бу вакытны инде материал нәрсә бар, кул астында шуны тыгарга тырышабыз инде. Аңлашылды. Идегез 4-нче газетага да күчәбезме? Өмет газетасы. Бу Ульяновскида чыга. Коллективларында 7 кеше эшли, тиражлары 4700, сайтлар, социаль челтәрләре бар. 89-нчы елдан бирле чыгалар. Өмет газетасын менә мин үзем күптәннән күзәтеп укып барам. Ул бик кызык газета, үзенчәлекле, кызыклы бик мәкаләләр булып тора. Без аннан үзебездә файдаланабыз. Мин теге кызыклы газета дип уйлыйм, безнең инде сөйләшкәнебез дә бар. Аралашып та торабыз дип әйтик инде күпмедер дәрәҗәдә. Менә газетасында сайттагы мәкаләләргә һәм газетасына мин күпмедер теге күзәтү, теге үземнең фикерләремне әйтмәкче булам инде. Менә миңа үземә газетада материаллар күп булса шуй. Менә минем үземә шулай инде. Әйтүчеләр бар инде, һава булырга тиеш дип. Минем үземә күп материал булу ошый. Мин аны инде әйттем. Газетада да шушындый материаллар күп. Бай газета, теге күп көч түгелгәне күренеп тора инде һәрбер материал. Ул бит инде теге ниндидер бер эш. Шулай да теге без моннан Казаннан карап әйтәбез. Мәсәлән, монда теге мин әйтә алмыйм инде, мин аңлавымча бу инде шулай ук реклама, беренче биттә котлау, соңгы биттә дә котлау. Бу рекламадыр инде дип аңлыйм инде. Һәм менә теге газетада шундый теге укучы белән менә теге туган яктагы кебек менә шушындый теге аралашу бар. Монда укучы белән сөйләшү дигән шикелле мин теге күрәм, укучы белән газета монда теге сөйләшә кебек. Сөйләшә инде. Теге бик кызыклы мәкалә миңа ошады. Беренче биттәге газета «Йорт ишәк абзары татар халык мәкалә» дигән. Бик
Шундай кызык макал. Минем мындай теге макалны бер күргәнем бар иде, Юлдаш газетасында да язып куйганнар иде, әгәр газетага язылмасаң, ничектер кыямәт кәләгәсендә астына язып куйганнар иде, хәдис дип. Шундайрак. Бу кызык макал, мин беренче тапкыр күрәм бу макалны. Һәм менә бер фикер дигән рубрика бар. Бу даими рубрика микән инде? Фикер дигән рубриканы без гадәттә кешенең теге фотографиясын биреп тәкъдим итәбез ди. Бәлки шундый сездә уйларсыз ничектер, әгәр дә фикер, мәсәлән, кешенең яки берәр нинди шунда символик рәвештә ничектер күренеп тора торган итеп, фон белән генә түгел. Шулай булса уңышлырак булыр шикелле миңа. Һәм теге даими булса инде, мәсәлән, минем үземә кызык теге көнүзәк мәсьәләгә. Һәм менә монда инфографика бар. Менә теге әйтүемчә, халыкка аңлаешлы итеп без кешегә теге текст кына түгел, ә менә шушы инфографика формасында тәкъдим ителгән. Бу русча текстларны шулай ук каяда куеп булмый торгандыр инде. Бер урында булсалар, күпкә кызыграк булыр иде билгеле. Һәм менә монда минем әйтүемчә бик күп материаллар менә шушылай килә дә, һәм теге күләмле материаллар, укый торган материал, теге укыр өчен дә кемгә, кешегә бит инде укыр өчен дә материал минем кирәк. Менә шушындый материаллар да бар. Шуңа күрә миңа бу газета үземә ошый. Теге монда камиллеккә шикләр күп инде билгеле. Менә мәсәлән, монда да бу кадәр фотография бәлки кирәкмидер дә. Мәсәлән, да фермер хуҗалыгы киңәя дигәндә бер фотография да җитер иде. Ну, шуаррак кебек инде, мәсәлән. Бу минем фикерем шундый. И первый открой, пожалуйста. Первый открой, пожалуйста, Рамиль. Һәм менә мин газетадагы кайбер материалларга шулай ук тукталып китмәкче идем. Менә газетаның Telegram каналы бар. Ул Telegram каналда мин үзем дә бар. Шушындый Telegram каналда әлегә укучылар бик күп булмаса да, шушындый юнәлешне үзләштерү минемчә ул кызык. Мәсәлән, хәзерге вакытта безгә Telegram каналдан да укучылар керә башлады. Әгәр дә сезнең сайтка күрсәткечләр кирәк икән, бу билгеле кирәк. Әмма мәсәлән, бер төрле фотографияләрне мин мәсәлән монда куймас идем. Чөнки менә үзегез күреп торасыз, однотипный фотографияләр. Әгәр төрле юк икән, берсе җитә дип уйлыйм мәсәлән үзем. Һәм сез менә репостлар куясыз башка каналларына. Алар да сезне куя торгандыр дигән өметтә калам инде мин. Чөнки шулай булганда сезнең укучыларыгыз артачак. Русча әйберләрне, монда менә русча әйберләр бар, Telegram канал. Сезнең социаль челтәрләрдә мин аларны тәрҗемә итеп куяр идем. Алай уңышлырак булыр иде дип уйлыйм инде. Билгеле ул хезмәт, әмма кызыклы гына әйберләр бар. Һәм миңа сезнең сайт газетадагы һәм сайттагы ошый баш исемнәр үземә мәсәлән теге начар дип әйтмәс идем мин. Ул шундый һәм тагын шуны әйтәм инде. Мәсәлән, безнекеләр сынатмый дип сез монда бу сайттагы мәкалә шушы укытучының үзеннән кыска гына булса да бер комментарий мин мәсәлән күрергә теләр идем. Әгәр кеше җиңгән икән инде шулай итеп, ниндидер бүләк алган икән, менә язгы кыр эшләре якынлаша, шулай ук бәлки бу тәрҗемәдер инде. Монысы мәсәлән монда губернатор килгән, татар фермеры хуҗалыгында булган. Бәлки моның белән бу фермер белән тагын бер аерым мәкаләдә эшләргә була торгандыр. Аны үзенә шалтыратсаң, аның хис кичерешләре губернатор гел килеп тормый торгандыр. Аңа да кызыктыр. Менә шушындый удачный фотографиясы да бар әле. Башка кешеләр белән менә шуны әйтер идем. Менә мин монда Донбасста яшәүче кеше кайткан, аны татарлар каршы алган. Менә нинди шат аларның фотографияләре, нинди сөйгән кешеләр. Күп әйбер сөйли алырлар дип уйлыйм. Мондый ни сәбәпле, мондый шатлыклары белән бүлешергә теләрләр иде. Һәм тагын бер әйбер
театр мәсәлән бу калыплашкан сүз дип мин үзем саныйм. Менә театр яктылыкка нурга илтә. Ул теге аеруча театр көннәре булганда теге еш кулланыла торган әйбер. Мин бу калькага караганда мәсәлән бу яңалыктан чыгып бирелгән баш исемне уңышлырак дип санар идем. Һәм социаль челтәрләрдә дә моны мәсәлән бирү мин язар идем мәсәлән театр бәйгесендә катнашу җиңүчеләр билгеле дип әйтер идем. Мәсәлән, җиңүчеләрен беләсегез киләме? Кемнәр җиңде дигән формада бирсәк, чөнки монда сүз менә театраль бәйгедә җиңүчеләр турында сүз бара. Катнашучылар кирип карарлар иде, яки беренче урында шулар дип хәтта язып булар иде. Шул театр мәсәлән беренче урында. Наҗия матурлык бүләк итә. Монда шулай ук үз мәшгуль кеше бик кызыклы ул киңәшләр бирә алар иде бу кеше мәсәлән мастер-класста әле. Аның орынына мәсәлән монда журналист үзе мактый. Минем әйтүемчә. Хәзер. Менә бу әйбер социаль челтәрләрдә дә мин моңа мәсәлән игътибар иттем. Менә бу гыйлемле остабикәләр бик кирәк. Шушыңа бугаян. Менә монда остабикәнең үзенең сүзләре бар. Ул менә бөтенләй икенче төрле карала. Монда ул менә аның комментарии бар. Мин мәсәлән миңа бу күпкә кызыграк. Мәсәлән бу теге герой мәсәлән бу герой булмаганга караганда. Билгеле бөтен җирдә геройны алып бетереп булмый инде. Әмма мәсәлән бу көн үзәк мәсәлә мин монда аларга тырышыр идем мөмкинлек булганда. Тем более анда Рамис Сафин барган әле. Башлыча шулар, әгәр дә бу шулай ук сездә моны кабул итмәсәгез иде, тәнкыйть дип минем фикерләрем шундый. Бәлки нәкъ шулай кирәктер. Всё, Рамил. Өмет газетасы редакциясы шуннан да сайтта һәм социаль челтәрләрдә зур активлык алып бара. Исхак абый ул үзе дә социаль челтәрләрдә бик актив. Анарга күп кенә яшьләр сокланып карый алырлык. Әлбәттә инде сайттагы материалларга менә Рәмис тукталып китте. Бик үзенчәлекле, бик креатив кебек тоела, заголовокларны гына баш исемнәренә генә кую сайтка. Әлбәттә инде аның лидында күрәсе килеп, бераз гына теге төп битендә дә фотографиясын күрергә теләк бар. Ләкин бу инде техник мөмкинлекләрдән чыгып, эшләнәдер дип уйлыйм, кешедән, ресурслардан. Аннан соң күп кенә сайтларда менә Өметтә генә түгел, башка газеталарда да күрәсе килә, шул ук туган якта да, мәсәлән, үзегезнең социаль челтәрләргә ссылкалар күренеп китсә, анда аста безгә кушылыгыз ВКонтакте, безгә кушылыгыз Одноклассникида. Одноклассникида бик актив эшли Өмет, мин аларга күптәннән сокланып киләм. Одноклассники безнең Татарстанда гына бик бәйләнеп бетермәй, ул Башкортстанда да бик актив аудитория. Одноклассники-да, Ульяновскида да, Самарда да, башка төбәкләрдә дә, Татарстанда нигәдер бәяләнеп җитми. Шуңа күрә бу юнәлештә эшчәнлекне дәвам итәргә кирәк дип саныйм. Кызганычка каршы, Өмметнең төркемендә ВКонтактеда кеше аз, нигәдер соңгы елларда 1-2 елда актив алып барылмаган, 16-19 елга кадәр матур гына алып барылган да, аннан соң әлеге дә баягы шул 13 марттан башланган инде активлашу. Бик күп постлар бик матур куела, ләкин менә монда инде халыкны җыярга кирәк. Татарлар бик күп, Ульян өлкәсендә дә, башка төбәкләрдә дә Самарлар бөтенесе кушыла алырлар иде дип уйлап торам. Берничә кешене админ итеп куегыз, аннан соң менә админда күрдем мен Исхак абыйның үзен генә. Исхак абый үзегез генә утырасызмы, шуннан да төркемне алып барасызмы, әллә башкалар күренми торган иттереп куелганмы, администраторлар. Башкаларга да әйтәм, админ итеп кемнедер куйганда үзегезне дә куегыз, егетләр, кызлар, чөнки кайбер газета журналларда социаль челтәрләрне алып баручылар китеп бара да, бетте, юала инде ул төркем, бетте. Шуңа күрә җаваплылыкны полностью үзегезгә дә алыгыз, юалырлык булмасын. 1-2 кеше куегыз, администратор иттереп, Исхак абый үзегезне дә, анда
Рәмисов инде берәр кешесен куйсын, хатынын куйса вообще әйбәт инде. Һәм көне буе басып утырыгыз, пригласить друзьяга, ләкин 40 кешедән артырга ярамый, 39-ны чакырсагыз, тәүлегенә сезнең төркемегездә кеше артканнан арта барыр көн саен. Репостлар әйткәнемчә, сезнең төркемдә бик күп репостлар вообще әйтәм бит ВКонтакте бармый ул. Менә сезне репостить итсеннәр. Шулай булсын иде, әгәр дә сез губернаторныкын яки хакимиятныкын репост ясыз икән, алар да сездән алып куйсыннар иде. Бу хакта инде Рәмис тә әйтте Телеграмда. Вот. ВКонтактеда сайттан сылтамалар куелмый нигәдер. Бәлки бу ниндидер сәясәттер махсус. Сайттан сылтамалар бары тик Одноклассникига гына куела. Одноклассникида бик күп, мин үзем дә шуннан яратып укып барам сайттагы материалларны. Әлбәттә инде сайттагы язмаларга сылтамалар кирәк дип саныйм. Мине монда чакырдылар җәмәгать, шуңа күрә барыгызга да әйтер идем, беренче очрашу, без бит әле без бергә дигән нәрсәдә безне берләштерә, шуңа күрә берлектә оештырылды инде ул, Татмедиа һәм Интертат, Татаринформ, без бергә, Сөембикә, барыбыз бергә оештырдык. Без бергәнең шулай ук ресурсларын беләсез. Менә Телеграмда барыгыз да активлашып киткән. Күрми дә торабыз әле, без аларга кушылырбыз һәм без бергәгә дә үзебезнең ресурсларга да репостлар ясарбыз. Алла бирсә, ягъни үзегезне күрсәтергә оялмагыз. Шул газетага материаллар җибәргәндә кебек, социаль шелтәләргә, сайтларга да җибәрсәгез, бик әйбәт була. Менә монда Рәмис сөйләде, сайтка күзәтү ясап, ул әлбәттә инде Татаринформга үзенең тоже мәнфәгатен кайгыртып та кайбер фикерләрне әйтте ул. Шул барыгызга да рәхмәт, уңышлар. Безнең әле тагын 2 атна дәвам итәчәк укуларыбыз. Өмет миңа күптән таныш газета, журналистлары белән дә аралашып яшибез, гомер буе диярлек. Аларның теле чын газет теле. Миңа инде журналда эшләгән журналист буларак әлбәттә генә җылылык җитми. Ләкин ул инде анда шул журналистлар җитмәү белән дә бәйледер. Кешеләр җитмәү белән. Абылай теге ул телгә бәйләнерлек түгел, ул чын газета теле. Ләкин менә теге ачуга Илдар инде әйтте, беренче биттә үк куштырнакларның X2 төрле рук янәшә язмаларда булуы барбер ничектер шунда ук күңелгә тия. Аларга игътибар итсәгез, менә ул өметтә күп очрый улай бер. Бер үк биттә куштырнакларны 2 язмада 2 төрле кую. Хәтта теге баш исемнәрдә дә дип әйтик инде, туры килгәндә. Аннан минем кулда 10-нчы сан, җомга көне 11 мартта чыккан. Ничектер сәясәткә, соңгы сәясәткә бик күп кирип киткәнсез кебек тоелды. Ул өлкәдән кушылган микән шулай? Мин кичә төнлә генә укып утырдым, шул вакыт бу Украинада хәлләр белән бит инде яшни башлады, күкри башлады, шундый куркыныч булып китте. Ортыграк күп түгел микән ул газетта бу темалар. Ничектер бөтен материалларда шул якка таба борылган. Аннан менә бу туры килгәч кенә әйтәм инде, теге бөтенләй шундый хата рецептлар бирелә. Бер җирдә чи кыяр дигән әйбер бар. Кыяр, тузлы кыяр һәм кыяр, без аны шулай гына язабыз инде сездә мәгән. Шулай чи кыяр дигәнчә дөресрәктер инде. Башка тагын инде хаталар алай дип чүпләп утырасым килми инде минем. Ничектер сезнең зур эш янында булар бик вак кебек тоела миңа әйтә башлагач. Газетасы бик күптәнге газет бит инде ул, без аның белән миндә күреп караштыргалап узам ул газетны күргән сайын, кулыма чалынган сайын. Дөрестән дә мондагы мен инде күбрәк хәзер шул Верск күзлегеннән карыйм. Менә әйтеп тә китте инде мин әйтәсе нәйләрне. Кемгәдер тыгызлык эше, кемгәдер юк. Мин үзем мәсәлән тыгызлыкны әзрәк кенә бушату яклы
Газетада шулай ук тыгызлык бик көчле. Андан соң тагын бер нәрсә, материалның уртасыннан тотып бүлеп фото кую бик үк отышлы түгел. Чөнки материалны эзләп бирүе авыр. Андан ул фотоларны бәлки теге иң төп фото куеп, бәлки зуррак куеп, берне генә кую дөресрәк була торгандыр. Тагын бер нәрсәгә игътибар иттем, бу өметтә генә түгел, 4 газетада шул QR-кодлар белән эшләү юк. Нигә безнең бит инде сайтларыбызда, ана шул социаль челтәрләрдә материалларга кешеләрне кертәсебез, тартасыбыз килә. QR-код кую газетага ул укучыны әзрәк җәлеп итеп смартфоны белән шундагы сезнең сайтларга, социаль челтәрләргә кертеп җибәрергә юл күрсәтә. Шуңа күрә бәлки моны киләсе газетларыгызда ниләр QR-кодларда күренер. Материаллар астында материалларны бөтенсе кереп бетә алмый бит инде, аның кайсы кереп бетмәгәне сайтта була, сайттан укырга кирәк була. Шуның өчен QR-кодлар куллану барлык 4 газетага да кирәктер дип беләм мин. Так. Башка әллә ни әйтәсе сүзем юк. Газет чынлап та сез әйтәсе килгән тагын бер шул сүз бар. Сез чынлап та зур эш эшлисез. Һәрберегез читтә, сезнең каланчагыздан ул бөтенләй икенче төрле күренә торгандыр. Безнең монда шулайрак күренә. Бу әйткән тәкъдимнәр берсе дә сезгә тәнкыйть сүзләре түгел, күңелләрегезгә авыр алмагыз. Бары тик фикерләр генә. Рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да. Минем үземнең өмет буенча Менә баш исемнәргә игътибар иттем инде. Алар күбрәк хәбәр формасында бирелә икән монда. Менә ниндидер интрига кирәк кебек. Мәсәлән, язгы ярминкәләр башланды. Ярминкәгә барасызмы дип куярга мөмкин. Аннан Ульяновск өлкәсендә демография илкүләм проекты диелгән. Кемнәргә акча өләшәләр дип куярга була. Аның яңа һөнәргә бушлай өйрәтү программасы диелгән. Һөнәрле үлмәс дип мәсәлән, мисал иттереп яздым инде. Баш исемнәрне кыскарак әйтергә була. Анда 3-5 сүз дип әйтәләр иде инде безгә максимум. Аннан соң дин битендә менә текстны бүлеп, урта бер җирдә мөрәҗәгать бар иде. 14нче сан иде, ялгышмасам. Менә ул текстны бүлүләргә дә сак карарга кирәк. Ул укучының игътибарын ничек әйтим, җәлеп итә. Аны менә андый зур текстларны текст ишенә түгел, астка подвалга куярга менә киңәш итер идем үзем. Аннан соң дин битенә котлаулар куйгансыз. Менә ул котлауларны аларны берләштерергә һәм соңгы биткә куярга мөмкин. Рекламалар тоже күп икән сездә. Ул рекламаларны тематика буенча куярга киңәш итәм. Ул менә ничектер материалны тулыландырып тора кайчак. Сездә дин буенча рекламалар күп икән, дини темаларга. Менә аларны күбесен дин битенә куеп булыр иде. Котлаулар бик күп кеше сезнең газета аша бер-берсен котлый икән. Аннан соң аерым әйтәсем килә инде, менә өмет миңа иң ныга хәреф хатасы ягыннан иң чисталардан тоелды инде. Сезнең корректорыгызга 5 куяр идем бу очракта. Булды бугай. Сорауларыгыз бармы? Исхак абый сезнең үзегезнең. Мин әлеге медиа мәктәпне оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә 3 елдан артык инде эшләп, беренче тапкыр Казан тарафыннан, безнең кыйблабыз тарафыннан шундый мәктәп оештырылып, без бик зур сабак алдык бүген. Әлбәттә, барлык тәкъдимнәрне дә кабул итәбез. Берсен генә дә тәнкыйть итеп кабул итмибез. Бары тик фикер тәкъдим итеп кенә кабул итәбез һәм алар өстендә эшләргә тырышачакбыз. Сайтлар буенча да, социаль челтәрләр буенча да, верстка буенча да, эчтәлек буенча да бик матур фикерләр яңгырады. Алар безнең эшебезне тагын да камилләштерергә ярдәм итәчәк һәм тиражларыбызны арттырырга, социаль челтәрләргә тагы да күбрәк кешеләрне тартырга ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Һәм әлеге мәктәп озак еллар эшләсен иде, читтәге татарларга мәктәп булып торсын иде, читтәге матбугат чаралары өчен барчагызга да бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, шулай актив катнаштыгыз, шулай теләк белдердегез, теләктәшлек күрсәттегез. Алла бирсә, безнең әле медиа мәктәбебез тагын 2 атна дәвамында булачак.
Ансында да сезне көтеп калабыз киләсе атналарга да. Рәхмәт бик зур. Киләсе атнага группага язармын кайсы газетлар булачагын. Әле исемлеген төзеп бетермәдем. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Шундый зур эш эшләгәнегез өчен. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Рәхмәт. Сау булыгыз, рәхмәт бик зур. Рәхмәт уңышлар.